Хайырлы көн, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Онлайн укуларыбызны дәвам итәбез. Бүген мин сезгә яңа татар пьесасында урын яулаган 2014 елда бер драма укып итмәкче булам. Ул авторы Зөлфәт Хаким. Пьесаның исеме Җенле күл дип атала. Алга тапшырып киттек. Зөлфәт Хаким, Җенле күл. Драма. Катнашалар. Сәфәрҗан 1920 елда Җенле күл буенда туган кеше. Гайнетдин Сәфәрҗанны асрамага алучы. Нурҗамал Гайнетдиннең хатыны. Шәйдулла Гайнетдиннең күршесе. Хәмдия Шәйдулланың хатыны. Зөфәр Гайнетдиннең улы 1920 елда туган. Нәзирә Шәйдулланың кече кызы 1927 елда туган. Әклимә Гайнетдиннең кызы 1927 елда туган. Карам Сәфәрҗанның улы 1947 елда туган. Булат Гайнетдиннең оныгы Зөфәрнең улы 1960 елда туган. Фатих сугыштан соң колхоз рәисе, Тәслимә Сәфәрҗанның анасы һәм ак офицер. Киттек. Булат сөйли. Безнең авылдан ерак түгел, Җенле күл дип аталган шомлы, серле, тирә-якның котын алып торган бер урын бар иде. 1977 елның җәендә үк миндә 17 яшьлек үсмер егеттә Җенле күл янындагы очрашудан соң кайчанда булса кулыма каләм алырмын да язмышы белән безнең нәсел язмышына бәйле булган Сәфәрҗан турында китап язармын дигән өмет хыял туды. Җенле күл. Элек-электән тирә-якта бу урынның котны алырлык даны таралган. Анда гел ниндидер шәүләләр йөри, төрле ямьсез тавышлар ишетелә иде. Аның күле киң дә, тирән дә түгел, тирә-ягындагы таллар, камышлар, яшел түмгәкләр, булар барысы да читтән караганда табигатьнең бер ямьле күренеше булып күзгә ташлана иде. Әмма бу урынга бәйле риваятләр берсеннән-берсе тетрәндергеч булганлыктан, авыл халкы өчен Җенле күл иң куркыныч урын дип санала иде. Миңа 17 яшь. Ул елны әллә нинди зур, бөек, әһәмиятле вакыйгалар кайнагандыр, кайберләрен ишетергә, күрергә дә насыйп булгандыр, кайсылары хакында бөтенләй ишетмәгәнмендер дә. Минем өчен 1977 ел Октябрь революциясының юбилей елы буларак түгел, башка вакыйгалар белән хәтеремдә уелып калды. Беренчедән, мин ул елны мәктәпне тәмамладым. Икенчедән, миңа әти мотоцикл алып бирде. Халык телендә кәҗә дип аталган бу матай һәрбер малай-шалайның хыялы иде. Мин 17дә идем. Мотоциклыма атланып, ерактагы офык сызыгына таба очтым. Бара торгач, үзем дә сизмәстән урманга илтә торган юлга чыкканмын. Урманда мотоцикл сүнде. Кабызалмый интеккәннән соң мотоциклымны этеп киттем. Бик тирән кергәнмен икән урманга. Караңгы төште, ә мин һаман әле ачык кырга чыкмаган идем. Урманның караңгы кочагыннан котылгач, каршымдагы тарафларга күз йөгертеп таң калдым. Ай түм түгәрәк, зур аның яктысы болынны яктырткан иде. Бераз хәл алгач, әкренләп кайтып җитәрмен әле дип уйладым. Җенле күл яныннан үтәсе бар, куркытта. Стартерга берничә тапкыр тибеп карагач, кабынасына өметемне тәмам җуйдым. Мотоциклны җитәкләп кузгалдым. Мин Җенле күл тарафына карамаска тырыштым. 1977 ел, 1 июль, 7 сәгать 24 минутта ай тулган көн. Булат мотоциклын этеп, Җенле күл яныннан үтеп бара, куркып як-ягына карана, туктап мотоциклны кабызырга маташа. Кабынмый. Җенле күл ягыннан карап сискәнеп китә. Шул яктан аңа таба бер шәүлә якынлаша. Булат катып кала. Кем бу? Нәрсә бу? Кешеме бу, җинме? Плащының капюшоны белән йөзен яртылаш каплаган өрәк якыная да якыная. Булат мотоциклын җиргә яткырып куя, өрәк ниһаять килеп җитә, Булаттын да алмый куркып тора. Өрәк. Сүндеме? Булат үз алдына. Нәрсә турында сорый бу? Көннең сүнүе турындамы? Игә кайтып җитү өметем сүндеме? Куркуымның шул хәтле көчлелегеннән яшәү үтү сүндеме әллә миндә? Өрәк. Ник дәшмисең? Булат өрәкнең чырайына карарга базып. Нәрсә сүндеме? Өрәк, мотоциклың.
Булат хушына килеп. Мотоциклым, әйе сүнде. Өрәк, кабынмыймы? Булат тагын зихене чуала башлый. Нәрсә кабынырга тиешсең? Мотоцикл. Кабына, нишләп кабынмасын? Өрәк, кырын яткан мотоциклның арткы тәгәрмәчен күнитек очы белән чак кына әйләндереп. Нишләп алайса этеп кайтасың? Булат, кабынмый шул. Өрәк, свечасын чистартасы бардыр. Булат калтыранып. Бәлки, Өрәк, курыкма шул кадәр. Йөрәк тибешеңне хәтта мин дә ишетәм. Хәер, җенле күлдән төн уртасында каршыңа чыксалар, кем курыкмас икән? Булат, сез кем буласыз? Өрәк, кеше. Син җен дип уйлагансыңдыр мине, шулаймы? Булат, мин ни уйларга да белмим. Дөресрәге инде әллә ниләр уйлап бетердем. Тирә-юньдә иң куркыныч урын бит бу. Өрәк, әйе. Җенле күл кешеләрнең котын алып тора. Мин җен түгел, мин әдәми зат. Булат, монда нишләп йөрисез? Өрәк, мин сине очратасымны белеп килдем монда. Булат, мине беләсезмени? Өрәк, беләм. Син Гайнетдинов Булат Зөфәр улы, 1960 елны тугансың. Булат, дөрес, каян беләсез мине? Өрәк, гаҗәпләнерлекмени? Дөнья җырлардагы кебек үк киң түгел бит ул. Булат, минем урманга барасымны, төнлә шушы юлдан кайтасымны да белдегезме? Өрәк, белдем. Булат, ничек? Каян? Мотоциклым белән урманнарда йөреп, бу тарафларга килеп чыгасымны беркемгә әйтмәгән идем. Өрәк, чөнки бүген 1 июль. Бүген ай тулды. Иртән сәгать 8:24 минутта. Булат, шуннан минем ни катнашым бар монда? Өрәк, бу дөньяда бер нәрсәдә беркемдә очраклы түгел. Кайбер очрашулар котылгысыз рәвештә тормышка аша. Өстәвенә, әле мин синең белән очрашачагымны төшемдә күргән идем. Булат, ник кирәк мин сезгә? Сез чынлап та кешемесең? Өрәк, кызык сорау, кешеме? Адәм баласы гомер буе кеше булмаска да мөмкин. Булат, әллә җенме? Өрәк, Җенлекүл буенда туган Сәфәрҗанның улы мин. Булат, Сәфәрҗанның улы? Өрәк, әйе, синең бабам белән әбиең коткарган җан иясенең улы мин. 1920 елның 1 июлендә шушы Җенлекүлдә туган минем атам. Ул елны көндез 12 сәгать 40 минутта ай тулган. Булат үнсез кала. Икенче бүлек. Икенче кисәк. 1920 ел 1 июль 12 сәгать 40 минутта ай тулган көн. Гайнетдиннәр йорты, бишектә бала йоклый, Нурҗамал бишекне чак кына тибрәтеп утыра. Гайнетдин керә, кыяфәте борчулы. Гайнетдин, акларның бер отряды безнең авылга якынлаша. Нурҗамал, бездә ни калган аларга? Гайнетдин, кызыллар көчлерәк булып чыкты, аклар кайсы кая качалар. Нурҗамал пушаманга төшеп, Ходаем, онны яшерергә кирәк. Гайнетдин, онны яшерербез дә, ни бит? Монда атыш суеш була күрмәсен. Аларны кызыллар эзәрлекләп килә икән, авыл тирәсендә сугыша күрмәсеннәр берүк. Шәйдулла керә. Аның артыннан хәрби кием кигән олы гәүдәле, 30-35 яшьләрдәге ир кеше белән аксыл битле, шул ук яшьләрдәге йөкле хатын керәләр. Шәйдулла, Гайнетдин, менә офицерның сиңа үтенече бар иде. Офицер, без Мәләкәс янында үзебезнекеләр белән очрашырга тиеш. Анда сугыш булырга мөмкин. Бу авырлы хатын сездә калып торсын әле. Гайнетдин каушый. Ни, кара әле, Шәйдулла. Минем әнкәй урын өстендә чирләп ята, яңа туган балабыз бар. Шәйдулла, мин ни әйтим инде? Синең йорт авылның читендә, шуңа күрә синдә калдырырга тели ул. Офицер, вакытлыча гына. Тәслимә ике куллап корсагын тота. Калдырма мине. Офицер арыган кыяфәттә. Тәслимә, син монда калып торасың. Тәслимә еламсырап. Юк, хәлсезләнеп сәкегә утыра. Офицер, урман артында каты сугыш булачак. Без большевикларны барыбер җиңгәчәкбез. Берничә көннән мин килеп, сине алып китәрмен. Тәслимә ялварып. Кал мин монда, калдырма мине. Офицер, мин сине алып китәрмен. Тәслимә, сине үтерсәләр? Офицер, син исән калачаксың, балабыз исән калачак. Бүген ничәсе? Шәйдулла, 1 июль. Тышта аяк-тояк тавышлары ишетелә. Аннары чапкынның тавышы яңгырый. Кызыллар инде 8 чакрым ераклыкта гына, тулы бер полк килә. Офицер, кузгалабыз. Тәслимәне кочаклый. Курыкма, көт мине. Чыгып китә.
Гайнетдин. Китеп җитеш алсалар ярый да, Шәйдулла. Җитешерләр, башка чаралары юк. Чыгып китә. Нурҗамал тәрәзәдән карап. Җенле күл буеннан барачаклар ахры. Гайнетдин. Урманга иң якын юл шуннан, уйга калып. Бу офицер кире килерме юкмы, белмим. Нурҗамал. Тәслимә, калтыранып. Килә. Нурҗамал Тәслимә янына күчеп утыра. Шу, сиңа кычкырырга ярамый. Килә, нишләп килмәсен? Киләм диде бит, ятып тор. Тәслимә елый, аны тынычландырып сәкегә яткыралар. Нурҗамал иренә пышылдап. Кем икән соң ул аның? Гайнетдин. Шайтан белсенме? Абызда барган хатын кемнең кеме була торгандыр? Тәслимә ишетеп кала. Мин аның хатыны. Никахлашырга гына өлгермәдек. Нурҗамал. Балага узарга өлгергәнне ничек инде никахка вакыт тапмадыгыз? Тәслимә. Безнең авылга банда керде. Аларны аклар бәреп чыгарды. Аклар коткармаса, мине бөтен банда көчләячәк иде. Мине ул коткарды. Үзем иярдем мин аңа. Гайнетдин. Кем армиясеннән соң алар? Тәслимә. Атаман Дутов гаскәрен кызыллар тармар китергәч, безнең якка килеп чыктылар алар. Нурҗамал. Атаң, анаң, туганнарың бармы? Тәслимә. Бер кемем дә юк. Ятимә мин. Төн җитә. Нурҗамал бишекне тирбәтә, моңлы җыр кили. Гайнетдин йокларга ята. Тәслимә йокыга китә, Нурҗамал ире янына барып ята. Урман артыннан тонык кына булып сугыш авазлары ишетелә, мылтык аткан, пулемет такылдаган, шартлаган тавышлар яңгырый. Гайнетдин. Ярый әле авылыбызның ирләрен үзләре белән алып китмәделәр. Хәзер без дә шул мәхшәргә эләккән булыр идек. Нурҗамал. Кайсылары җиңәр икән? Гайнетдин. Большевикләре көчле. Аклар бөтен фронтларда җиңелеп качалар ди. Нурҗамал. Кызыллар килсә, бу хатын турында ни диярбез соң? Гайнетдин. Әнә староста Шәйдулла белер ни дип әйтергә. Шул алып кирде бит аны безгә. Тәслимә торып утыра. Тәслимә авыр тавыш белән. Мин кысталдым, тышка чыгып керәм. Нурҗамал. Кымган ишек катында суы да җылы килештер әле. Тәслимә чыгып китә. Нурҗамал. Шул гына җитмәгән иде безгә. Гайнетдин. Ярар. Мәңгегә бездә калмаячак бит ул. Ник аптырыйсың? Нурҗамал. Моның белән бергә йортыбызга берәр бәла кермәде микән? Гайнетдин. Һәр күренештән бәла көтеп ятма инде син. Аның бүтән чарасы юк иде. Ишетәсең бит, ничек атышалар тегендә. Җил капканың шыгырдаганы ишетелә, этләр өрә башлый. Нурҗамал. Нишләп һаман керми инде? Гайнетдин. Чыгып китмәде микән, этләр өрә. Нурҗамал. Төн уртасында кая барсын ул? Гайнетдин торып киенә. Хәләтен күрдең бит. Чыгып китүе дә ихтимал. Аннары офицер кире килгәч, җавап тотарга туры киләчәк. Тиз генә чыгып китә, күптә үтми, урам яктан тәрәзә янына килеп кычкыра. Нурҗамал, ул җенле күл буендагы юлдан киткән, елаган тавыш ишетелә, куып тотарга кирәк. Әйдә, син дә чык. Нурҗамал ире артыннан чыгып йөгерә. Җенле күл буе тулган ай тирә-якны яп-якты иткән. Таллар, куаклар, түңгәкләр. Нурҗамал дер-дер калтыранып. Гомеремдә җенле күлгә якын килгәнем юк иде, куркам. Урманга таба киткәндер ул. Гайнетдин. Юк, мин аның тавышын җенле күл ягыннан ишеттем. Хәле бетеп, шунда кирип яткандыр ул. Нурҗамал тирә-якка карап. Бигрәк якты. Гайнетдин. Бүген ай тулды бит. Нурҗамал. Куркам мин. Әйдә кайтыйк. Җенле күл буендагы таллар арасыннан яңа туган бала елаганы ишетелә. Гайнетдин. Ишеттеңме? Нурҗамал. Я Ходаем. Нурҗамал бала тавышы килгән якка омтыла, Гайнетдин аңа иярә. Шул ук күренеш таң аткан. Гайнетдин Тәслимәнең җәсәде янында түңгәктә утыра. Шәйдулла берничә иярчене белән килеп җитә. Шәйдулла әле мәйеткә, әле Гайнетдингә карап. Зиратта күмдермим. Гайнетдин. Кеше бит ул. Ничек инде зиратта күммәскә? Шәйдулла. Җенле күлгә килеп бала тапкан хатын кеше микән? Ай-һай, белмим. Кызыллар килә, без монда ак офицер хатынын җенле күлдә күмеп ятыйкмы? Гайнетдин. Кая куярга соң аны хәзер? Шәйдулла. Урманга илтеп күмәргә кирәк. Гайнетдин. Юк. Шушында җан тәслим кылган икән, шушында күмәбез. Шәйдулла. Шушындый куркыныч урында тагын кабер ясап куябызмы? Булай да бу урыннан халыкның кыты алынып тора. Кызыллар төпшенә башласа, үзең гаепле буласың. Гайнетдин. Син аклар кире килүдән курыкмыйсыңмы? Теге офицер килеп, үлгән хатыны турында төпшенә башласа? Шәйдулла. Килмәсләр дә, төпшенмәсләр дә. Ул отрядтан бер кеше дә исән калмаган ди.
Большевиклар булашы булачак хәзер бездә, баланы нишләтергә уйлыйсыз? Гайнетдин: Ничегенне нишләтергә? Хатынымның күкрәк сөте белән туйдырыбыз, аннары күз күрер. Гайнетдин баш киемен салып битен сыпырганда, барысы да шаккатып карап торалар. Төн эчендә аның чәче аппак булган. Шәйдулла күзләренә кайтып: Гайнетдин, синең чәчең агарган бит, башың аппак синең. Гайнетдин калтыранган куллары белән башын капшап: Төне буе җинле күлдә мәйет саклап утырып кара әле син. Шәйдулла калтырана: Урманга илтеп күмәргә кирәк, урманга! Ашыга-ашыга китеп бара. Гайнетдин аптырап басып торган аудашларына карап: Җегетләр, көрәкләр алып килеп, шушында кабер казыйбыз да күмеп куябыз. Гайнетдин йорты. Хәзер инде бер бишек урынына ике бишек иленеп тора. Нурҗамал бишекнең берсен тирбәтеп утыра, Гайнетдин ишек катында бүкәнгә утырып чабата үрә, Шәйдулла белән Хәмдия керәләр. Шәйдулла киеренкелек белән: Саулармы? Гайнетдин: Ходай рәхмәте белән әлегә саулар. Эшен читкә куя, кулларын чалбарына ышкып ала. Хәмдия: Теге балага күз салырга дип кергән идек, ачуланмасагыз. Нурҗамал: Карагыз, бишекне каплаган чүпрәкне ала. Хәмдия шат тавыш белән: Бигрәк тәти икән үзе. Шәйдулла кырыс кына: Бала инде ул. Авыл халкы әллә ниләр сөйли. Гайнетдин белән Нурҗамал җинле күлдән җен малайын алып кайтканнар икән диләр. Гайнетдин: Абуздан калган хатын баласы икәнне белмиләрмени? Шәйдулла: Нишләп ул хатын именно җинле күлгә барып тапкан аны? Димәк, ул хатында иблис тукымыннан булган. Хәмдия: Ярар инде, монда да кытка кертеп утырма. Шәйдулла: Син хатын тик кенә утыр. Халык сүзенә ышаначаклар. Синең белән минекенә түгел. Дөресен генә әйткәндә, мин үземдә нык шикләнәм. Хәмдия: Аңа берәр исем кушарга кирәктер? Гайнетдин: Без инде исем уйлап таптык, мулланы чакырып исемне кушасы гына бар. Шәйдулла: Нинди исем куярга уйлыйсыз? Гайнетдин: Сәфәрҗан дип. Шәйдулла: Син күрше баланы нишләтергә икәнне уйла. Гайнетдин: Нишләтәсең инде аны? Нурҗамал күкрәк сөтен ашата, бишеге бар. Алга таба тәкъдиргә ни язылган, шул булыр. Шәйдулла: Алга таба ниләр насыйп буласын чамалыйм. Актүбәдә дә, Шәбиядә дә инде кызыллар булашы. Актүбәдән тавык Мисхәте кайтты. Кымган сатарга барган. Тапкан вакыт кымган сатарга. Кызыллар кымганнарын конфисковать иткәннәр, акчасын талап алганнар, күтенә тибеп кайтарып җибәргәннәр. Гайнетдин: Бу бала аларга кымачауламый бит. Шәйдулла: Кем баласын асрап ятканыңны белсәләр. Хәмдия: Кемнең кем баласын асрауда аларның ни эше бар? Шәйдулла җикереп: Син тик кенә тор дидем бит, тыгылма. Гайнетдин: Син үзең өчен куркасың. Ак офицер аның хатынын безнең өйгә син алып кирдең. Шуңа җаның тыныч түгел. Шәйдулла: Ярып кенә кирдем мин ул офицергә. Ул үзе менә бу йортта калдырыйк хатынымны дип күрсәтте. Хәмдия: Кеше баласын асраганга яңа власть каршы булмас әле. Шәйдулла усал тавыш белән: Сугыш бара илдә, тавык баш. Кан кыелганда юк кына җирдән дә гаип кайзлап чыгаралар. Әйдә, чыгабыз. Шәйдулла белән Хәмдия чыгып китәләр. Нурҗамал шымраеп: Куркам мин. Нишлибез, Гайнетдин? Гайнетдин: Ничек яшәгәнбез, шулай яшәячәкбез. Бу баланы да әлегә без карарга тиеш. 1932 ел. Гайнетдиннең йорт җире. Каршы якта Шәйдулланың йорты, каралты курасы күренә. Читтәрәк кыер сиртмәсе күккә төбәлеп тора. Гайнетдин кагылган казыклар янына читән үрәр өчен чыбыклар ташый. Шәйдулла килә. Шәйдулла: Колхозга кермисең инде алайса. Гайнетдин: Кермәүче бер мин генә түгел бит. Шәйдулла: Әле пропаганда җитеп бетмәй. Партияның төп планнарын крестьяннарга әле озак аңлатырга кирәк булачак. Арабызда халыкны котыртучылар да бар шул. Икеле-микеле уйлар шулар аркасында туа. Каладан вәкил килеп китте. Колхозга каршыларның списогын төзергә кирәк, аларга башка төрле ысуллар белән тәэсир итәрбез диде. Гайнетдин битараф: Колхозыгызга иң беренче булып җыен әтрәгәләм булдыксыз алама кешеләр керде. Мин аларны мыскыллап әйтмим, әмма алар белән бер сафта буласым килми.
Мин үземчә үз тормышым белән көн күрергә телим. Миңа кагылмасыннар, миңа тимәсеннәр, минем шунда башкаларда хәбәрем булмас. Кирәк түгел миңа кем беләндер тигезләшү. Шәйдулла бераз гасабилана. Теге колхозлаштыру вәкиле синең белән кызыксынды. Ничә баласы бар дип сорады. Гайнетдин. Әйттеңме соң? Шәйдулла. Әйттем. Улы Захитка 15 яшь тула, икенче малае Зөфәргә 12 яшь, кызы Аклима исемле, аңа 5 яшь кенә әле дидем. Сәфәрҗаныгызны да әйттем. Аңа да 12 дигәч, вәкил сорады. 12 яшьлек игезәкләре бармыни диде. Дөресен әйтергә туры килде. Аклар семьясыннан калган баланы тәрбиялимени дип кат-кат сорады. Колхозга кермисең инде алайса, Гайнетдин. Тирәнлеген, агымын белмәгән килеш, булганчык суга ашыга-ашыга кемнең керәсе килсен ди ул. Шәйдулла. Син әле аңлап бетермисең. Бүгенге влачның кыдрәтен. Гайнетдин. Иң беренче булып син аңлыйсың килгән влачның куәтен. Нинди генә влач булса да син я староста, я менә хәзер авыл советы рәисе. Әле колхозыгыз төзелгәч, колхоз башлыгы булырга да тырышырсың. Шәйдулла кырыскына. Колхоз рәисе итеп теләсә кемне куймаслар. Син минем белән аркылы-тыркылы сөйләшмә. Айрым хуҗалык була торып колхоз ягына төкеренмә. Бу вәкилгә дә, монда килеп йөрүче чекистка да синең турыда иң куркыныч нәрсәләрне сөйләмәдем әле мин. Гайнетдин. Минем хакта нинди куркыныч нәрсәләр сөйләр идең? Шәйдулла. Мин бит Сәфәрҗаныгызның төннәрен җенле күлгә йөрүен аларга әйтмим. Ә бит авыл халкы сизенә. Берәрсе миннән башка да әләкли ала. Нишләп йөри синең Сәфәрҗаның җенле күлдә, ә? Гайнетдин. Аның анасының кабере шунда. Йөрсә ни булган? Шәйдулла. Ай тулган көндә ул анда тәүлек әйләнә йөри. Ник тыймыйсың? Нишләп ул анда төнлә йөри? Ул куркыныч урын. Авыл халкында аяк басарга да курка. Кеше түгел ул, җен ул. Гайнетдин. Җенле күлгә йөрүдән минем аны тыясым килми. Шәйдулла ни әйтергә белми нәфрәтләнеп тора. Нишләп малайларың читән үргә булышмыйлар? Гайнетдин. Аларның өчесе дә урманга чыбыкка киттеләр. Шәйдулла читкә карап. Сәфәрҗаныңны авылдан узатырга кирәк. Гайнетдин. Кая затасың аны, кайда кеме бар аның? Ул хәзер минем улым. Нурҗамалның күкрәк сөтен имеп үскән бала бит ул. Шәйдулла. Ул бит сезнең үз балаларыгыз белән дә тынышмый бугай. Гайнетдин. Төрле чаклар була. Балалар бит алар. Ул безнең улыбыз. Читән үргә тотына. Шәйдулла. Ахыры начар тәмамланмагае. Шәйдулла китеп бара, Гайнетдин кәефсезләнеп өенә кереп китә. Нурҗамал киянтә чиләкләр күтәреп кое янына килә. Хәмдия үз өеннән чыгып, ашыга-ашыга киянтә чиләк белән кое янына килеп җитә. Хәмдия. Нишләп уйга баттың әле, Нурҗамал? Нурҗамал. Кызым Аклиманың эше авыртып тора. Хәмдия. Безнең кызыбызның да шулай, икенче көн инде. Нурҗамал. Берәр шир йөри микән әллә? Хәмдия. Шир йөридерме, юкмы, белмим. Сәфәрҗаныгыз җыеп алып кайткан берлегәнне ашаганнар бит алар. Сезнең Аклимәгез дә, безнең Нәзирәбез дә. Нурҗамал. Юк ашаттым мин аларны. Хәмдия. Сәфәрҗан ул берлегәнне җенле күлдән җыеп кайткандыр. Нурҗамал. Юк, әрәмәдән җыеп кайткан ул аны. Хәмдия пышылдауга күчеп. Аны гел җенле күл тирәсендә күрәләр. Ай тулган төндә кунып та кала икән. Нурҗамал. Халык әллә ниләр сөйли инде ул. Хәмдия. Ничә яшендә укырга өйрәнде әле ул? Нурҗамал 4 яшендә, 5 яшендә язарга өйрәнде. Хәмдия шуны тавыш белән. Сәер түгелме? Нурҗамал. Нәрсәсе сәер? Хәмдия. Төнлә күрә дип тә сөйлиләр, кешенең ни уйлаганын белә торган сәләте дә бар икән. Нурҗамал. Халыкка аңа гайбәт кирәк инде. Хәмдия ачу белән. Ул безнең уртанчы кызыбыз белән бер класста укый. Аңардан бөтен класс куркады. Үзегезнең малайларыгызга сүз әйтерлек түгел, ә менә Сәфәрҗаныгыз безнең кызлар тирәсендә уйнамасын. Хәмдия суалып кирип киткәч, Нурҗамал кое янында кала. Гайнетдин чыга. Нурҗамал быйыгып. Сәфәрҗанны детдомга тапшырып булмас микән? Гайнетдин. Бер кая да озатмыйм. Үз улым кебек якын ул миңа. Нурҗамал. Миңа да ул үз балам кебек. Бөтен авылга, бөтен халыкка каршы килеп булмый шул. Күрәсең бит, аны гел үртиләр. Җен малай дип тә, төн убры дип тә, сихерче дип тә, шайтан дип тә. Гайнетдин. Ул бик сәләтле бала. Башкалар күрмәгәнне күрә торган, башкалар аңламаганны аңлый торган булып үсә. Аны җенле күлдә туган өчен түгел, әнә шул уйгыр, башлы булган өчен күрә алмыйлар. Нурҗамал. Алга таба аны үстерү хәлебездән килмәс дип куркам.
Ай тулыр алдыннан аннары берничә көн буена әллә нишли бит ул. Кыяфәте үзгәрә, халәтен аңлатырлык түгел. Куркам мин, куркам. Детдомда врачлары да бардыр. Дәваларлар, күзәтерләр. Колхозга да керергә теләмисең, алга таба аны да үзебездән дә ныграк кагачаклар. Гайнетдин. Ничек үз кулларым белән детдомга илтеп тапшырыйм мин аны? Күрәсең бит авылны, безне, Вахит абыйсын, Зөфәрне, сеңлесе Әклимәне ничек ярата бит ул? Нурҗамал. Аны яраталармы сыңалар? Әклимә генә әле кичкенә булганга аны-моны аңламыйча Сәфәр абый дип тора. Вахит белән Зөфәр алай якын итмиләр бит, Гайнетдин. Авыл халкы тәсиреннән ул. Уйга чума. Төкерер идем мин барысына. Синең бу агзарларыңа да кулак салмас идем, барыбер тыңга бермәячәкләр бит алар. Шәйдулла кайчаннан бирле җен малайыгызны берәр тарафка озат дип теңкәмә тия. 1940 ел Җенлекүл, Булат сөйли. Сәфәрҗанны детдомга илткәннән соң 20 ел вакыт үтте. Татар авылына Герман сугышы белән гражданнар сугышыннан соң 21 елга ачлыктан интегү, яңа булачның хәллерәк крестьяннарны изгәнен күрү һәм колхозлаштыруны тату язган булган күрәсең. Авыл үзенең тырышлыгы, сабырлыгы белән исән калды. Авыл үзенең урман кырлары, болыннары, инеш елгалары, чишмәләре белән үз урынында яши бирде. Җенлекүл дә үзенең күп гасырлар буена саклап килгән шомлылыгы, мәңге ачылмаслык сире белән, аңа сыймаслык көче белән үзенә тартып, үзенең бөек сиренә карата халык күңелендә битарафлыкка урын калдырмыйча, шул ук вакытта куркытып, өркетеп, билгесезлеге белән янап яшәвен дәвам итте. Җенлекүл тарафында элеккечә шәүләләр күренгәләп, сәер тавышлар ишетелгәләп торды. Шунда бала тапкан хатынның кабере барлыкка килү Җенлекүлдәге шымны тагы да ныграк куертты. Ай тулган төннәрдә ул якка хәтта карарга да ярамый дип сөйли башладылар. 1940 елның җәендә Җенлекүлдә инде берничә көн рәттән кемдер качмый-пысмый гына кешеләр күрүгә аптырамыйча йөри дип сөйләделәр. Шунда күмелгән хатынның җаны үзенә урын таба алмый микән дип уйлады авыл халкы. Җиназасыз күмелгән кеше бит ул. Кеше иде микән ул хатын, әллә теге офицер түгел иде микән? Ул бит 20 елны исән калган имеш. Чика аны эзли икән, хатынының кабер янына килүе ихтимал ди. Тагын әллә нинди имеш-мимешләр йөрде чаттан-чатта, йорттан йортка. 1940 ел 20 июнь 2 сәгать 59 минутта ай тулган төн. Гайнетдин Җенлекүлгә килә. Шымлы тынлык. Ул әкрен генә як-ягына карана, караңгылык эченнән бер шәүлә пәйда була. Алар бер-берсенә якынаерга кыймый торалар. Гайнетдин. Сәфәрҗан, синме? Караңгылык эченнән Сәфәрҗан пәйда була. Сәфәрҗан. Ты исәнме? Гайнетдин. Исәнме улым? Кочаклашалар. Ай яктысында бер-берсен күзәтәләр. Син бит җиткән егет булгансың. Сәфәрҗан. Миңа 20 яшь бит инде. Гайнетдин калтырауык тавыш белән. Соңгы вакытта хатлар язмадың, Сәфәрҗан. Менә кайтам дип язылмады. Шулай итеп, шактый вакыт үтте шул. Гайнетдин. Күптәнме син монда, Сәфәрҗан? 3 тәүлек. Гайнетдин. Ник башта иебезгә кайтмадың? Сәфәрҗан. Күңел туп турымында тартты. Иебезгә бүген иртәнге якта кермәкче идем. Ни хәлләрегез бар? Гайнетдин. Бер кие дисәм, алай да түгел шикелле. Без айрым хуҗалык бит инде. Колхоз төзеделәр. Сәфәрҗан. Колхоз рәисе кемсең? Гайнетдин. Шәйдулла. Башта уганы куйдылар да бүгенгәчә шул. Сәфәрҗан. Мин белә белгәннән бирле шул җитәкче инде монда. Гайнетдин. Яраклаша белә торган кеше бит ул. Шәйдулланың 2 кызы да инде кияүдә. Улысы җирекле кешесенә чыкты. Уртанчысын Иштерәк авылыннан килеп алдылар. Нәзирәләре генә калды. Сәфәрҗан. Нәзирә үскәндер инде. Гайнетдин. Безнең Әклимә шикелле, 27 елга ул. Сәфәрҗан. Әклимәгә дә 13 яшь инде. Ай, Захит абый ничек? Зөфәр дә минем шикелле булгандыр инде. Без аның белән 1 елга бит. Гайнетдин. Кайткач өйдә барысын да үзең күрерсең, сорарсың, рәхәтләнеп сөйләшербез. Әйдә кайтабыз. Сәфәрҗан. Бераз утырыйк. Һавасы сихәтле монда. Белсәң иде ничек сагындым авылны, авыл тирәсендәге һәрбер калкулыкны, агачларны, болыннарны, сине, әнкәйне бик сагындым, әтәй. Гайнетдинне кочаклап ала. Гайнетдин, без дә сине сагындык. Хатын килми торса, гел куркуга калабыз.
Сине детдомда калдырганда жанымның ничек җылаганын бер үзем генә беләм. Сәфәрҗан, ә мин хәтерлисеңме ничек еладым? Детдомга барып җиткәч, әти, калдырма мине детдомда, авылыбызда сезнең белән яшисем килә. Мин бөтен эшләрне үзем эшләрмен, иң авыр эшләрне миңа кушарсың дип еладым. Гайнетдин. Шәйдулла тыңлык бирмәде бит. Ул җен малайын авылдан узатырга кирәк дип җилегемә үтте. Сәфәрҗан, башыңны салындырма әле, әти. Укыттылар, эшкә урнаштырдылар, депода эшлим. 2 ай эшләгәннән соң ук бригадир итеп куйдылар. Җылы баракта урыным бар, миңа отпуск бирделәр. Гайнетдин җанланып. Молодец улым, башлы шул син, акыллы. Гайры табигый сәләтләрең турында беләләрме? Сәфәрҗан, мин белгертмәскә тырышам. Караңгыда күрүемне кайберәүләр сизенә инде. Гайнетдин, мин хәтерлим, син бала чагыңда ук кешенең нишләргә җыенганын кыяфәтеннән укый идең. Анысын белгертә күрмә. Гаеп итәрләр дә хилафлык килер үзеңә. Сәфәрҗан, бу сәләтләрем җенле күлдән, ай тулган төндә туганнан икәнне белерләр дип куркасың син. Гайнетдин, әйе куркам, синең турыда дөресен белерләр дип куркам. Мин бит сине табылдык бала дип яздырдым детдомга биргәндә. 4 яшьлек баланы урманда ташлап киткәннәр дип алдаган идем. Сәфәрҗан, дөресен яздырырга идең, әти. Булат сөйли. Сәфәрҗан авылга кайтып киткәннән соң 1 ел узгач, 1941 елның җәендә сугыш башланды. Яңа сугыш, кешелек тарихында әле булмаганча коточкыч сугыш. 1943 ел, Гайнетдиннәр йорты, өйдә кайгы. Нурҗамал, Аклимә, Нәзирә утыралар, өстәлдә похоронка кагазы. Хәмдия керә. Хәмдия. Нурҗамал, похоронкага ышанмаучылар да бар, бөтенләй үк бетерешмәгез әле. Нурҗамал сыктанып, ышанасы килми дә. Гайнетдин. Заһид артык кыюланып ташлый торган шул. Анда да саксызлыгын онытып карап булгандыр. Хәмдия. Кияүләребезнең икесен дә озаттык сугышка. Шәйдулла уң кулында 2 бармагы булмаганга гына калды. Ул да киткән булыр иде. Гайнетдин. Мине дә 50дә булганга гына алмый калдылар. Ул балаларны утка керткәнче безне картларны алсыннар иде. Эй, Заһид улым, улым, улым. Хәмдия. Гайнетдин, өметне җуймаска кирәк. Гайнетдин. Өмет кагазы килмәде бит. Әнә нинди килде. Өстәлдә ята. Нурҗамал. Мин дә ялгыш җибәрделәр микән дип уйлап куям. Ул хәтле күп солдатлар арасында бутаулар да була торгандыр инде. Хәмдия. Зөфәрегездән хат бармы соң? Нурҗамал. Ай башында килде. Эй, Ходаем, Зөфәр дә харап булса ничек чыдармын? Елый. Гайнетдин кырыс кына. Тукта, уламыйтыр. Үзең ялгыш язып җибәргәннәрдер дидең бит әле. Җитешерсең еларга. Заһид пехотада инде. Пехотаны аны гел алга куалар. Зөфәр дальнебойная артиллерияда. Алар немецкә ерактан аталар. Шәйдулла керә, бер сүздә дәшми сәкегә утыра, аннары өстәлгә похоронканы ала. Шәйдулла укыгач кагазны өстәлгә куя. Геройларча хәлак булган дип язылган. Шәп егет иде Заһид. Хәмдия. Бәлки исәндер әле, Шәйдулла. Бер үк исән булсын инде. Бер авылга инде 34 похоронка, бигрәк күп бит инде. Гайнетдин. Сәфәрҗанны детдомга озатканыма үкенәм. Синең сүзеңә төкереп, малайны авылда калдырырга иде. Шәйдулла караңгыланып. Авыл ят итте аны. Гайнетдин. Авыл җитәкчесе ят иткәч, халыкка җитә кала. Шәйдулла. Яшьтәшләре дә куркалар иде аңлардан. Гайнетдин. Үсә төшкәч аңларлар иде, курыкмаслар иде. Шәйдулла. Аннан хәбәр юкмы соң? Гайнетдин. Сугыш башлангач бер хаты килде дә, шуннан ары юк. Иртәгә эшелон белән фронтка китәбез дип язган иде. Аның озатучысы да булмаган бит әле. Шәйдулла. Ул бик акыллы, елгыр егет. Ким хур булмас, югалып калмас. Гайнетдин. Үз йортыбыздан киткән булса, аңа җиңелрәк булыр иде. Шәйдулла. Аны барыбер монда калдырырга ярамас иде. Аның төнлә җинле күлгә йөрүен ишеткәч, чекистлар яшертен генә шул тирәнне күзәттеләр. Минем шигем бар, аның атасы теге офицер 20нче елны исән калган бугай. Шуның изенә төшәр өчен күзәткәннәрдер ахырсы. Сезгә үз балагыз кебек булса да, андый контраның малае монда яшәргә тиеш түгел иде. Гайнетдин. Миңа буларны сөйләргә ярамый икән ишне. Сирне ачтым ачуын, әмма берегез дә беркемгә бу хакта сүз катмагыз. Нурҗамал. Кемгә нәрсә сөйлик без? Бездә әнә нинди кайгы. Елый.
1946 ел Әклимә идән юа, Нәзирә керә. Нәзирә шат күңелле. Әклимә, біз бүгін җиләккә бармыйбыз буни? Әклимә сискәнеп китә. Уф, Назира, котымны алдың, нинди җиләк? Менә Зөфәр абый кайтырга тиеш. Миңа өйне җыештырырга, кырырга, юарга куштылар. Нәзирә, кайчан кайтырга тиешсең ул? Әклимә күтәренке кәеф белән. Демобилизация булды. Берәр айдан кайтып та җитәрмен дип язган иде. Әти белән әнкәй калага киттеләр. Абый кайтуга тәмлерәк нәрсәләр алып булмасмы дип. Нәзирә, алла икән, үзем генә бармыйм инде. Ул җенле күл тирәсеннән үзем генә үтәргә куркам мин. Әклимә, көндез нәрсәсеннән куркасың инде аның? Нәзирә, юк, барыбер куркыныч. Әклимә, Зөфәр абый кайтсын инде, аны да алып барырбыз җиләккә. Сугыштан кайткан кеше белән урманнар да, җенле күлләр дә куркыныч булмас. Нәзирә, Әклимә, Сәфәрҗан абыеңнан хәбәр юкмы? Әклимә боегып. 44 елның августында соңгы хаты килде. Нәзирә, исән түгел микән ни? Әклимә, белмибез. Ана балалар йортына алып киткәндә мин шундый нык елаган идем. Мине бәләкәй чакта гел ул күтәреп йөри иде бит. Әллә нинди сыбызгылар ясап бирә иде. Хәтерлисеңме? Иске арбага синең белән икебезне утыртып йөри иде. Берсендә инеш буенда ялгыш арбаны аударып, синең иң башың сыдырылды. Минем тезем кара янып чыкты. Нәзирә елмаеп. Хәтерлим. Эләкте шуннан соң Сәфәрҗанга олылардан. 40 елны кайткач, мин аны күреп шаккаттым. Бөтенләй шәһәр кешесенә әйләнгән. Җен малаена һич кенә дә охшамаган. Әклимә, нишләп җен малае булсын инде ул? Теләсә кемне штабка алмыйлар. Хәрби училищеда да теләсә кемне укытмыйлар. Фоторәсемен күрсәттем бит. Капитан званиесында, орденнарында тиктемалга бирмиләр. Исән генә булсын инде берүк. Нәзирә Сәфәрҗан турында сөйләшүдән тәм тамып. Теге 40 елны кайткач, ул миңа, син, Назирәкәй, 13 яшеңдә шушылай таң калырлык чибәр булгансың. Берничә елдан егетләрнең күз явын алачаксың бит диде. Шунда минем уялуымны белсәң, битем утта янып, йөрәгем сикереп чыгар кебек булды. Әклимә, хатлары да аның шундый оста, матур тел белән акыллы итеп язылган. Хәзер менә үзе дә юк, хаты да юк, Заһид абый да юк. Бар инде, Назирә, эшем күп, аннары иркенләп сөйләшербез. Нәзирә чыгып китә, Әклимә сәкедә моңсуланып утыра. Шаугыр килеп Зөфәр, Гайнетдин, Нурҗамал керәләр. Зөфәр хәрби киемнән, алар белән өйгә шатлык тула. Гайнетдин кычкырып, Әклимә, без ишәеп кайттык. Нурҗамал, балакаем, Зөфәр абыеңны очраттык бит калада. Әклимә, Зөфәр абый, йөгереп килә. Зөфәр шаккатып, Әклимә, син бит инде җитлеккән кыз икәнсең. Саклык белән генә сеңлесен кучаклый. Әклимә уялып, Зөфәр абый, синме бу? Гайнетдин, самаварны тизрәк куегыз. Капчыгыннан ризык төргәкләрен ачып ян сәкегә куя. Йортта куанычлы ыгы-зыгы. Ана белән кыз чәй әзерләгән вакытта ата белән улы сәкегә утыралар. Гайнетдин, менә улым, кайтып та җиттең. Чын ир егет булып кайткансың, молодец. Заһид абыең гына. Икесе дә башларын иеп уйга калалар. Нурҗамал елап кирип китә, Назира аптырап тора. Гайнетдин кырысланып. Ярар, җитешерсез еларга. Зөфәр. Заһид абый менә дигән егет иде. Гайнетдин. Кабе бармы икән, шуны да белмибез бит. Зөфәр паузадан соң. Авылда ничә кеше кайтмады? Гайнетдин авыр сулап. 116. Зөфәр. Колхоз рәисе һаман Шәйдулла абыймы? Гайнетдин. Юк, ясәү малае Фатихны куйдылар. 43 елны ранен булып кайтты. Бик хәрәкәтчән булгач шуңа күзләре төште. Районда туганы да бар. Тора Шәйдулланың влашка кирәге бетте. Фатих аның кеше кызына күз атып йөридиләр. Зөфәр сеңлесенә карап елмая. Ә безнең Әклимә безгә нинди асыл егетләр күз ата икән? Әклимә уңайсызланып. Абый, ярар инде. Кача. Зөфәр, качма. Бу сораудан әле качып кына кутылганнары юк. Нурҗамал. Кызым, самавар кайнады. Әклимә самаварны өстәлгә китереп куя. Абый, без иртәгә Нәзирә белән сине җиләк алып барабыз. Зөфәр, урманны бер әйләнсәң ярый. Ләкин мин җиләк җыя торган кеше түгел инде сеңнем. Әклимә, сиңа җыярга кушучы юк бит, без җыярбыз, син ашап кына йөрерсең, безгә сугыш хәлләрен сөйләрсең. Зөфәр кинәт кәефсезләнеп. Сугыш хәлләрен, эй сеңлем, аны сөйләп кенә бетерерлек минсең. 14 июль, 13 сәгать 23 минутта ай тулган көн. Кичке эңгер-меңгер, Җенлекүл яныннан сузылган юлдан көлешә-көлешә сөйләшеп, Зөфәр, Нәзирә, Әклимә кайтып киләләр. Кызлар чиләк тутырылган кәрҗиннәрен тоткан, Зөфәрнең кулында каен себеркесе. Нәзирә,
Ярый әле бөтенләй караңгы төшкәнче җенле күлне узабыз, Әклимә. Мин дә нәкъ шуны әйтмәкче идем, Зөфәр. Кызлар, сугышны күргән ил өчен нәрсә ул җенле күлләр, шайтанлы болыннар. Җенле күлгә җиткәч, Әклимә сискәнеп китә. Әклимә күл буена ымлап. Абый, анда кемдер бар? Нәзирә куркып як-ягына караны. Кайда? Өчесе дә туктыйлар. Әклимә ишарәләгән яктагы куаклар арасыннан капюшонлы плащ кигән берәү чыга һәм боларга таба якынлаша. Нәзирә Зөфәр артына кача, Әклимә аңа сыена. Зөфәр чак кына ишетелерлек итеп: "Курыкмагыз, кызлар. Бу дөньяда иң куркыныч нәрсә җин түгел, бу дөньяда иң куркыныч зат кеше." Якынлашып килүче Сәфәрҗан булып чыга, ул плащын салып чирәмгә ташлый. Сәфәрҗан тирә-якны яңратып: "Зөфәр, бер үзең ике кыз белән ничек курыкмыйча урманга бардың?" Көлә. Зөфәр кычкырып: "Сәфәр, Сәфәрҗан, синме бу?" Әклимә таңкалып: "Сәфәр абый, синме?" Сәфәрҗан: "Әклимә сеңлем, монда миннән башка тагын кем йөрсен?" ди. Сәфәрҗан белән Зөфәр ирләрчә кочаклашалар. Зөфәр: "Сәфәр туган, исәнме?" Сәфәрҗан: "Исән, Зөфәр туган, исән." Әклимәне күтәреп бөтереп ала. "Бәләкәй чакта мин сине күтәреп йөрергә ярата идем." Әклимә читенсенеп: "Төшер, мин бит авыр хәзер." Әклимәне төшерә. "Җиләгем кыела." Зөфәр: "Монысы күрше кызы Нәзирә." Сәфәрҗан: "Мин таныйм Нәзирәне танымаска." Нәзирә белән кул биреп күрешә. Нәзирә уялып: "Исәнме, Сәфәр абый?" Сәфәрҗан сокланып карый. "Исәнме, Нәзирә?" Зөфәр: "Авылга кайттыңмы соң әле син?" Сәфәрҗан: "Юк әле, авылда булмадым." Зөфәр Сәфәрҗанны җилтерәтеп: "Киттек әйдә, тизрәк кайтабыз." Сәфәрҗан иркен сулап: "Бераз утырыйк әле монда, Зөфәр." Зөфәр: "Кызлар, йөгерегез, әти белән әнкәйдән сөенче алыгыз, без хәзер кайтып җитәрбез." Кызлар кәҗиннәрен күтәреп авылга йөгерәләр. Зөфәр: "Ай-яй, кыяфәт шәп, синең иптәш капитан. Синең белән күрешмәгәнгә 16 ел бит. Исән икәнсең, молодец." Кочаклашып алалар. "Авылга соңгы хатын 44нче елда килгән булган икән." Сәфәрҗан: "Яраланып госпитальгә салдылар да, госпитальдән никтер язасы килмәде. Терелеп аякка баскач, үзем кайтып җитәрмен дидем." Плащын алып калкурак урынга җәя утыралар. Зөфәр: "Яраң каты булдымы?" Сәфәрҗан: "Хайран, әмма мин бирешерлек үк авыр түгел. Сөйләрмен әле барсында." Зөфәр: "Башта туп-туры өйгә кайтырга дидең." Сәфәрҗан: "Җан монда тартты. Бүген 14 июль, 13 сәгать 23 минутта ай тулды. Мин төнне монда кундым, сагындырган туган як табигате. Күрше кызыбыз бик чибәр булып җитлеккән икән." Зөфәр: "Әйе, Назира җиләк кебек. Аңа яңа председатель кызыгып йөри. Ясәви Фатихын хәтерлисеңме?" Сәфәрҗан: "Хәтерләмәскә. Бала чакта минем кан дошманым иде бит ул." Зөфәр: "Колхоз җитәкчесе ул хәзер." Сәфәрҗан көлемсерәп: "Авылны җитәкләргә мине яратмый торган кешеләрне юри куялармы соң?" Зөфәр көлә: "Мөгаен шулайдыр. Үзгәрешләр шактый. Сугыштан кайтмаучылар да бик күп, яралылар да. Бала чага үсеп җиткән, танырлык түгел, без дә үзгәрдек. Без дә сугышка кадәрге малайлар түгел хәзер." Сәфәрҗан: "Бөтен нәрсә үзгәреп тора, ләкин кешеләр күңелендәге әшәкелек сугышка кадәр дә бар иде, хәзер дә шул ук." Зөфәр: "Алай дими тор әле, туган. Авылдашларың белән аралашып кара. Хәзер алар сиңа бөтенләй башка мөгаләмәдә булырлар. Син офицер, түшеңдә орденың, медальләрең ялтырый." Сәфәрҗан: "Мин алдан ук сизеп торам. Авыл мине барыбер кабул итмәячәк." Зөфәр: "Мин үзем сине детдомга алып киткәннән бирле бүгенгәчә бала чакта авыл малайлары сине какканда яклый алмаганыма уфтанып яшим. Дөресен әйткәндә, мин үзем дә синнән бераз курка идем. Капма-каршылы уйлый идем мин синең турыда. Ә инде үсә төшкәч, сине сагынып, кызганып, качып кына елый торган идем." Сәфәрҗан: "Әйе, мине моннан тамырымнан йолкып алып киткәннәр иде шул." Гайнетдин, Сәфәрҗан, Нурҗамал чәй эчәләр. Сәфәрҗан: "Авыл шулай ук ямьле, үзе дә, тирә-ягындагы табигате дә." Нурҗамал: "Безнең монда баш каткан, очны-очка ялгап яшәп, туган як ямен күрергә вакыт та юк. Аерым хуҗалык булгач бигрәк тә." Гайнетдин: "Башыңны гел кайгыга батырсаң, дөньясының яме калмас." Нурҗамал: "Кайгыны аны сорап теләп алмыйсың бит." Еламсырап: "Заһид балакаем кай җирләрдә ята икән хәзер?" Сәфәрҗан сагыш белән: "Үскәндә Заһид абый миңа бик кырыс булса да, барыбер гыйльгадиллек ягында иде." Шәйдулла керә. Нурҗамал күз яшьләрен сөртә-сөртә мич тарафына кереп китә.
Шәйдулла тартынып кына. Саулармысыз, Гайнетдин? Исән саулар әлегә, әйдә, уз, утыр, шәй ишәбез. Шәйдулла ни әйтергә белми торгач. Зөфәр өйдә түгелмени? Гайнетдин районда эш белешеп йөри. Әклиме аңа ярып китте. Нурҗамал, шәй ясыйммы? Шәйдулла, юк, яңа гына шәй эчтек. Сәке шитенә утыра. Ну, Сәфәрҗан, авылына әйләндеңме? Сәфәрҗан, әйе. Шәйдуллага текәлеп карый. Сагындырды авыл. Шәйдулла. Сагындырыр инде ул. Кем ойлаган сине менә шушындый герой булып кайтыр дип? Гайнетдин, ник алай дисең әле син? Шәйдулла, булай гына. Сәфәрҗан, мин беләм аның ник алай дигәнен. Контраның малайы ничек кеше була алды дип шакката ул. Шәйдулла ялагай тавыш белән: алай димә инде син, Сәфәрҗан. Мин бик шат синең исән сау кайтуыңа. Авылдашлар әнә пыш-пыш киләләр, җын малай кеше булган, дошман төшереп калдырган орлыктан шушындый совет офицеры чыгарга тиеш микәнни дип шәйнәшәләр. Сәфәрҗан, беләм, ишетәм. Шулай да мине авылдан детдомга озатырга кушучы син булдың бит, Шәйдулла абый. Шәйдулла, син хәзер инде олы кеше аңларга тиеш. Җенле күлдәге кабер турында чекистларның сорашуларын син белмисеңдер бит әле. Ак офицерның малайын авылда асрыйсыз дип җилегемне суырдылар. Минем сине авылдан детдомга рәзе җибәрәсем килде. Сәфәрҗан, юк, син нык тырыштың, Шәйдулла агай. 40-нчы елны авылга кайтып киткәннән соң син бит депога минем өстән язып кергәнсең. Авылның котын алып торган җин малае дип тә, обоздан төшеп калган эт дип тә, ак офицерның орлыгы дип тә атагансың мине. Сез аның кем икәнен, нәрсә икәнен белмисезме дип язгансыз. Шәйдулла каушый, курыктым мин. Авыл халкы бик хөсет, син матур киенеп күчтәнәчләр белән авылга кайткач, ачлы-туклы хәерче авылдашлар, контр балалары барыбер яхшы яши дип миңа бәйләнеп интектерделәр. Төнлә уполномоченный килеп, синең турыда төпшендә курыктым мин. Сине монда бүтән кайттартасым килмәде. Яздым, әйе яздым. Хәзер инде бәйләнүче дә булмас, сине моннан куучы да булмас. Син боевой офицер хәзер. Сәфәрҗан, син хәзер авыл җитәкчесе түгел, куа да алмыйсың инде. Шәйдулла, алай димә инде, Сәфәрҗан. Хәмдия керә. Хәмдия, ни хәлләрегез бар? Шәйдулла, син монда икән. Ничек соң, Сәфәрҗан? Ял иттеңме инде бераз? Ире янына утыра. Сәфәрҗан, нәрсәдән ял иттеңме дип сорыйсың, Хәмдия апа? Хәмдия, нәрсәдән дип, Сәфәрҗан? Яшәүдән, дөньядан ял итү мөмкинме икән соң ул? Хәмдия, син бигрәк картларча сөйләшәсең. Гайнетдин, ул бала чактан ук олы кешеләрчә сөйләште. Хәмдия, исән сау кайтканыңа куанырга кирәк, балакаем. Әнә безнең бер кияүбез сугыш бетәргә ярты ел кала һәлак булды. Икенче кияү аяксыз кайтты. Шәйдулла, кайда урнашырга исәбең? Сәфәрҗан, белмим әле. Хәмдия, әллә кая китмәс инде, үз районыбыз тирәсендә калыр. Сәфәрҗан, дөрес, Хәмдия апа, әллә кая китмәм инде мин. Табигатны аны алдап булмый берничек тә. Аның үз законнары бар. Фатих керә. Фатих елмаеп, здравия желаю, барысы белән дә күрешеп чыга. Шәйдулла кузгала. Ярый, без чыгып торыйк инде. Шәйдулла белән Хәмдия тиз генә чыгып китәләр. Гайнетдин, карчыгайда су ташып мунча ягып җибәрик әле. Нурҗамал каушап, шәй ишертим инде кунакка. Фатих, нинди кунак инде мин, Нурҗамал апа. Сәфәрҗан белән үзебез дә ясап иш алабыз ул шәйне. Гайнетдин белән Нурҗамал ике ир-егетнең әңгәмәсенә кымашауламас өчен чыгып китәләр. Фатих көлә. Гайнетдин абый колхозга керергә өндәр дип миннән гел шулай кача инде ул. Сәфәрҗан, керергә теләмәгәч, ник өндисең аны? Фатих, Гайнетдин абый кебек оста куллы кешегә Зимагур сыман кайлардадыр ялланып акча эшләп йөрү килешми. Үзебез дә аның кебек балта осталарына мохтаҗ. Аны ничек булса да колхозга кертергә кирәк. Сөйләшәләр аның белән. Сәфәрҗанны җентекләп күзәтә. Син хәзер әнә нинди? Сәфәрҗан, аның күңеле үзенчә яшәргә тели. Шуны ник аңларга теләмисез? Күмәклекне бер кашан яратмады. Фатих, ярар, без бу турыда сөйләшмик әле. Күрешмәгәнгә 16 ел бит, үзеңнең планнарың ниндирәк? Сәфәрҗан, каладан быяу алып кайтып, анам каберендәге рәшәткәне буйсын бар. Фатих чырайын сытып, ул кабер авылыбызда зур тамга тимгел булып, җенле күлнең шомлылыгын арттырып тора. Сәфәрҗан усал, кабер турында алай димә. Фатих, алай ямсыз карама миңа, Сәфәрҗан. Сәфәрҗан, бала чакта мине иң нык җәберләгән кеше син идең. Җен малай дип үзәгемә иң нык үтүче син булдың. Хәзер инде без балачага түгел, икебез дә сугышны үттек, олы җанлы булырга вакыт, кагылмагыз миңа да, анам каберенә дә. Фатих, ярар. Сине мондый кыяфәттә күрүемә мин бик шат, кузгала. Сәфәрҗан,
Мин дә синең авыл җитәкчесе булуыңа шат, Фатих. Син бик үк еракка китмәссең шикелле. Сәфәрҗан, нишләп алай дип уйлыйсың? Торып баса. Фатих ишек катына җиткәч, ай сайын ай тула бит. Сәфәрҗан, әйе, ай сайын ай тулып тора. Табигатьтән бер кая китеп котыла алмассың. Табигатьнең үз законнары бар. Фатих, ә моннан еракта чакта ничек түздең? Сәфәрҗан, минем туган җирем бар, анам кабере бар. Минем тамырым сузылган төбәк бар, авылым бар. Шул авылда мине якын итүче берничә кеше бар. Гомумән, минем ватаным бар дигән уй тойгыны үземә тукыдым мин. Шул бөек хискә үземне инандырдым. Фатих чыгып китә. Нәзирә киянтә чиләк күтәреп кыйга суга бара. Кые янына Сәфәрҗан килә. Сәфәрҗан, исәнме Нәзирә? Нәзирә, исәнме Сәфәр абый? Сәфәрҗан ягымлы итеп. Кайчан мине җиләккә алып барасың? Нәзирә югалыбрак. Нишләп мин сине җиләккә алып барырга тиеш? Сәфәрҗан, Зөфәрне алып барырга ярый, ә мине юкмы? Нәзирә, без бит аны Әклимә белән икәү алып бардык. Сәфәрҗан серле тавыш белән. Мин шактый дөнья күрдем, ә синең кебек гүзәл затны очратканым булмады. Нәзирә уяла. Сәфәр абый, минем әле суны күп ташыйсым бар. Сәфәрҗан, безнең сөйләшеп торуыбызны күрерләр дип куркасыңмы? Нәзирә, безне бергә күреп куркырлар дип борчылам. Сәфәрҗан, атаң гына курыкса инде. Нәзирә, минем әтине дошман итмә, Сәфәр абый. Сәфәрҗан, ничек инде мин мондый сылуның әтисен дошман итим? Нәзирә, синең бала чакта да бер кемгә ачуың килми иде бугай. Сәфәрҗан, күрсәтәсем генә килмәгәндер. Нәзирә, әти миңа гел ул җен малай янына якын килмәде иде. Ә минем ул ачуланган сайын синең яныңа барасым килә иде. Әклимә белән икебезне арбага утыртып йөри идең бит. Синнән куркырга кушканнарына аптырый идем. Малай шалайның сине үртәгәненә лә шакката идем, аңламый идем. Сәфәрҗан, хәзер аңладыңмы соң инде? Нәзирә, аңлыйсым килми. Сәфәрҗан, клубка чыгасыңмы бүген? Нәзирә, Әклимә белән чыгабыз дип сөйләшкән идек. Сәфәрҗан ишек алларына кирип китә, киянтә чиләкләрен күтәреп Әклимә чыга. Әклимә Нәзирә янына килеп, нәрсә булды сиңа? Әллә нишләгәнсең? Нәзирә хушына килә алмыйча. Белмим, әллә нишләп киттем шунда. Әклимә, нәрсә булды сиңа? Нәзирә, белмим, йөрәгем дык-дык кага. Киянтәгә чиләкләрен элеп китеп бара. Фатих күренә, читтән карап тора. Аны күргәч, Әклимә тиз генә су алып өйләренә кирип китә. Нәзирә тагын суга чыга. Кые буенда аның янына Фатих килә. Фатих папирос каба. Сәфәр нәрсәләр сөйли? Нәзирә, хәлләрне сораштырды, бала чакларны искә төшердек. Фатих, син аның белән сак бул, тәмәкесен кабза. Нәзирә гаҗәпләнеп, ник мин сагайырга тиеш? Күрше малае бит ул. Фатих, аның кем малае икәнен белмисеңмени? Нәзирә, кем малае булса да башкалар шикелле ике куллы, ике аяклы кеше. Фатих, аны барыбер авыл халкы кешегә санамый. Нәзирә, чөнки ул кыер сутуларга түзгән, детдомда да югалып калмаган, акыллы, укымышлы офицер. Аны күрә алмаучылар ник күрә алмауларын үзләре дә аңламыйлардыр ахрысы. Фатих ачулы тавыш белән. Нишләп әле син аны яклыйсың? Нәзирә, Фатих абый, минем эшем күп, минем әле кер юасым бар. Фатих ягымлы булырга тырышып. Миңа 3 минут вакытыңны кызганма инде, Нәзирә. Сиңа ничек гашык булып йөрүемне беләсең бит? Нәзирә, Фатих абый, әти тәрәзәдән карап тора. Фатих тәмәкесен ташлап тапты. Торасың да шулай дисең, Шәйдулла абый миңа ачу саклыйдыр, әмма мин чыгармадым бит аны председательлектән. Нәзирә, ышанда түгел, кеше әллә ниләр сөйләр. Фатих, мин колхоз җитәкчесе, авылымның һәр кешесе белән сөйләшеп торалам. Нәзирә су алып өенә таба китә. Фатих, клубка чыгасыңмы бүген? Нәзирә, белмим, ишек алларына кирип китә. Сәфәрҗан чыга, Фатих аңа таба килә. Фатих кырыгына. Тагын озак буласыңмы әле авылда? Сәфәрҗан, ник алай сорыйсың? Фатих, чөнки авыл халкы озакка кайтканмы? Авылда кала микән әллә? Алга таба нишләргә җыена икән дип кызыксына. Сәфәрҗан читкә карап. Җаным ничек теләй шулай итәрмен, Фатих. Сәфәрҗан, сиңа моннан китәргә кирәк. Сәфәрҗан Фатихның йөзенә текәлеп. Нишләп китәргә тиеш мин? Фатих, соң яратмыйлар сине монда, яратмыйлар. Сәфәрҗан, син үзең мине күрә алмагач, башкалар да яратмаска тиеш дип ышандырырга тырышасың. Син бала чакта ук башкалардан үзеңне өстен куярга тырыша идең. Мине дошман итүең дә җенле күлдә туганым өчен түгел, ә синең ишеләргә буйсынырга теләмәгәнем өчен булды. Малайларны миңа каршы кытыртуың да инеш буенда синең иягеңә кундырганым өчен бит. Фатих кырыскына, бу минем туган авылым, мин хәзер колхоз рәисе, мин авыл өчен, авыл халкы өчен җаваплы кеше.
Монда бала чактагы шаярту, кытыртуларны искә алып торуның кирәге юк. Сәфәрҗан, бу авыл минем дә туган авылым. Фатих, сине барыбер төшеп калган орлыктан үскән нәрсә. Син барыбер төшеп калган орлыктан үскән нәрсә монда. Сәфәрҗан усаллана. Язмыш җилләре кешене орлык кебек әллә кайларга илтеп ташласа да, кайда да булса да ул тамыр җәяргә тиеш. Монда минем туган җирем, минем шушында тамырым. Язмыш ничек бормаласа да, барыбер шушы җир миңа изге җир. Ничек дип аталса да, хәтта җенле күл булса да, иң якын туфрак шушында. Анам шушында җирләнгән. Әйт әле миңа, туган ил, туган җир, ватан тагын ничек билгеләнә? Шул ук күренеш төн җиткән Фатих Нәзирәне клубтан узата килә. Фатих кызның кулын тотып: "Нәзирә, без синең белән пар килгәнбез." Нәзирә салкын гына: "Кем әйтте?" Фатих: "Үзем сизәм." Нәзирә: "Иртәле миңа кияүгә чыгарга, Фатих абый." Фатих җитди генә кыяфәт белән: "Мин колхоз рәисе, атаң эшләгән урынга куелган кеше. Без бергә булырга тиеш. Атаңның миңа бераз ачуы киләдер. Аны чыгарып, мине сайлаганнарына мин гаепле түгел. Без синең белән өйләнешкәч үпкәләве бетәр, хәлле тормыш корып җибәрербез." Нәзирә: "Туңдым мин, керим әле." Фатих: "Минекеләр сезгә сөйләшергә килсеннәрме? Яучы җибәримме?" Нәзирә кискен генә: "Юк, куркам." Фатих: "Курыкма, вакыты җиткән бит инде." Нәзирә: "Юк, ашыгырга кирәкми, туңдым мин." Өйгә таба китә. Фатих: "Ярый, тыныч йокы, иртәгә күрешербез." Нәзирә кереп китә, Фатих тәмәке кабыза, берәү уйланып торганнан соң Гайнетдиннәр ягына карап тора. Аннан әкрен генә тәмәкесен тарта китеп бара. Ул киткәч, саклык белән генә Нәзирә чыга. Гайнетдиннәр өеннән як-ягына каранып, Әклимә пәйда була. Нәзирә пышылдап диярлек: "Әклимә, кил монда." Әклимә йөгереп килә. "Нәрсә ди?" Нәзирә: "Кияүгә чык миңа ди." Әклимә: "Ә син?" Нәзирә: "Никтер җаным тартмый минем ул кешегә." Әклимә: "Ник болай нык калтыранасың? Әле сине алып китүче юк бит." Сәфәрҗан чыга, кызлар янына килә. Сәфәрҗан: "Кызлар, нишләп йокламыйсыз инде? Тиздән таң ата бит." Нәзирә: "Ә үзең ник йокламыйсың?" Сәфәрҗан: "Әллә нигә бер кайтып, йоклап ятыйммыни? Йокым качты минем, кызлар." Әклимә: "Туңасың, үстеңә берәр нәрсә кияргә идең. Бар инде, кер." Әклимә: "Әле Нәзирәгә, әле Сәфәргә карап ала. Ярар алайса, сау бул, Нәзирә." Кирип китә. Сәфәрҗан: "Сине күрәсем килде." Кителен салып Нәзирәнең иңенә элә. Нәзирә киеренкелек белән: "Таң атканда күрәсең килдеме?" Сәфәрҗан: "Минем сине тәүлек әйләнә күрәсем килә." Нәзирә: "Клубка ник чыкмадың?" Сәфәрҗан: "Мине авыл халкы яратмый." Нәзирә: "Яратмыйлар дип, куркалар, шүрлиләр диген. Яратма түгел бит инде ул." Сәфәрҗан: "Курыккан нәрсәне яратканнарын кайчан күргәнең бар?" Нәзирә: "Ә мин сине клубта көттем. Барысына да ачу итеп сине анда күрәсем килгән иде." Сәфәрҗан: "Ә клубка чыгып, яныңа килгән булсам, кеше сүзеннән курыкмас идеңме?" Нәзирә елмаеп: "Без бит күршеләр." Сәфәрҗан: "Ә миннән курыкмыйсыңмы?" Нәзирә сагаеп: "Куркам." Җылы тавыш белән: "Ләкин башкалар курыкканча түгел, башка төрле курку белән куркам мин синнән. Никтер мин шул куркуымның булуына шат, шул куркуымның дәвам итүен телим." Сәфәрҗан: "Мин китәм, Нәзирә." Күкрәк тутырып сулыш ала. Шушы һаваны озак елларга җитәрлек итеп тирәнтен сулап алырга иде. Нәзирә боек тавыш белән: "Тагын кайчан кайтасың?" Сәфәрҗан: "Белмим, бәлки бүтән кайтмам да." Нәзирә: "Түзә алмассың, кайтырсың. Син туган якны нык сагынасың." Сәфәрҗан: "Каян беләсең?" Нәзирә: "Күренеп тора." Сәфәрҗан: "Бу дөньяда кадерле әйберләрдән, кадерле кешеләрдән, яраткан нәрсәләреннән язмыш гел аерып тора инде ул, рәхимсез рәвештә. Ә икенче яктан карасаң, дөнья син теләгәнчә генә барса да кызык булмас иде. Үзеңнең теләкләреңне, күңелең тарткан нәрсәләрне онытырга, юк итәргә дә үзеңдә көч табарга кирәк. Югыйсә, акылдан язарга мөмкин." Сәфәрҗан Нәзирәнең кулын кош тоткан кебек ике куллап тота, өреп җылыта. Нәзирә тагын калтырана башлый. Нәзирә еламсырап: "Сәфәрҗан абый, Сәфәрҗан." Сәфәрҗан: "Асыл кыш син, Нәзирә. Бар, кер инде, йокларыңа вакыт җиткәндер." Кызның иңеннән кителен ала. Сәфәрҗан үз йортларына таба китеп бара. Нәзирә берәү ук басып тора да өйләренә йөгереп кереп китә. Сәфәрҗан өйгә керәм дигәндә генә караңгылык эченнән Фатих килеп чыга. Фатих усал тавыш белән: "Сәфәрҗан!" Сәфәрҗан тыныч кына: "Нәрсә булды, Фатих?" Фатих: "Син кайчан китәсең?" Сәфәрҗан: "Кайдан кая?" Фатих: "Ни дигән сүз инде бу?" Сәфәрҗан: "Үзең бит тузга язмаган сорау бирдең. Бу дөньяда кайдан кая китеп котылу мөмкин.
Фатих, син авылдан тизрәк китәргә тиеш. Сәфәрҗан, бу минем туган җирем. Фатих, син очраклы рәвештә монда туган кеше. Сәфәрҗан, бер нәрсә дә очраклы түгел бу дөньяда. Син нишләп үзеңнең очраклы түгелме икәнеңне уйламыйсың? Фатих, син нәрсә әйтмәкче буласың? Сәфәрҗан, син нинди ысул белән кайда тугансың? Мин дә шул ук дөньяга килгәнмен. Фатих, мин сиңа сер итеп кенә әйтәм, синең белән район милициясеннән кызыксындылар. Сугыш беткәч үк әле син авылга кайтканчы. Сәфәрҗан, ничек дип кызыксындылар? Фатих, син авылга кайтмадыңмы дип кызыксындылар? Сәфәрҗан җикереп, юкны сөйләмә, минем тизрәк китүемне телисең син. Шуңа әллә ниләр уйлап чыгарасың. Минем белән кем кызыксынса да, мин разведрота командиры. Мин сугышны башыннан азагына кадәр үттем. Фатих ярсып, совет власты аркасында туылып үсеп, белем алып, тылда ятар идең мәллә? Сәфәрҗан, мин синең халәтеңне аңлыйм. Эшеңдә ниләр кайнаганны, барлык уй-хисләреңне ачык күрәм. Фатих, нәрсә аңлыйсың, нәрсә күрәсең? Сәфәрҗан, хәрәкәтләреңнән, күз карашларыңнан, сөйләшүеңнән барысы да аңлашыла. Мин сине үтәли күрәм, Фатих. Фатих, шулайдыр шул. Җенле күлдә туган затта андый күрү сәләтләре тумыштандыр инде ул. Син кеше түгел, кыяфәтең кешенеке булса да, синдә җен утыра. Мин дә бит бераз күрә беләм. Сәфәрҗан, кайсыдыр шагыйрь әйткән бит. Күңелендә җеннәр уялаган икән, димәгәндә фәрештәләр яшәгән. Анысы ярар. Туган җирне мин башкача үземчә яратам, Фатих. Анам кабере юкка чыкмасын өчен. Дошманга каршы сугыштым мин. Җенле күл элеккечә җенле күл булып калсын өчен кан кыйдым. Син дә туган җирең өчен сугышкансыңдыр яуда. Әмма туган җирең синең бердән-бер кадерле нәрсәң түгел. Син табынган төшенчәләр тагын бар әле. Советлар Союзы, Мәскәү, партия, Сталин. Фатих, ә синең өчен алар юкмыни? Сәфәрҗан, син мине аңлап бетермәдең. Минем бер генә изге төшенчәм бар. Үзәгемнән сузылган бер җепкә генә мине бәйләп тота торган туган җирем. Мин шул җепкә ябышам да өзелер дип куркам. Миндә үз-үземне белә белгәннән бирле кимсенү хисе яши. Дөньяда артык, кирәкмәс кеше итеп тою минем бәгыремне гел ашап тора. Әйе, мин төнлә дә күрәм. Кешеләрне үтәли күрә белү сәләте бар миндә. Шуңа күрә бу дөньяның һәр төсе, һәр кыймылдавы, һәр сулышы ачык минем өчен. Шуңа күрә һәр капма каршылык минем өчен анык күренә. Шуңа күрә үземнең бу дөньяда яшәвемнең фаҗигасы никадәр тирән икәнне бер үзем генә беләм. Фатих кинәт курка башлый. Чынлап та шайтан син. Күренмә бөтен авылда. Җенле күлгә дә аяк басма. Халыкның былай да гел кот алынып тора. Йөрмә монда, югал, кит, күренмә. Сәфәрҗан, син чынлап та куркасың миннән. Чөнки син мине бала чакта җиңә алмадың. Хәзер дә җиңә алмыйсың. Буйсындыру хәлеңнән килми. Син андыйлардан нык куркасың. Тагын бер сәбәп бар әле, Нәзирә. Фатих, мин сине төрмәгә утыртам. Җаен табармын, статьясы да табылыр. Сәфәрҗан тыныч кына. Кыбырсыма бу кадәр, мин китәм. Фатих таләпчән тавыш белән. Кайчан? Сәфәрҗан, сәгать ничә? Фатих кулындагы сәгатькә карап. Иртәнге 4. Сәфәрҗан, бүген кичкә мин инде авылда булмам. Фатих, ярар, кызу китеп бара. Берничә көн үткән, 13 август 2 сәгать 27 минутта ай тулган көн, җенле күл төн. Сәфәрҗан тирә-якка карап иркен сулыш ала. Аннары түмгәккә утыра. Якында гына куак ботаклары шытырдаган тавыш ишетелә. Сәфәрҗан сагайып урыныннан кузгала һәм шул якны күзәтә. Агачлар арасыннан Нәзирә килеп чыга. Сәфәрҗан шаккатып: "Нәзирә, нишләп йөрисең монда?" Нәзирә көчкә сулыш ала. "Синең яныңа килдем." Сәфәрҗан: "Тилердеңме әллә?" Нәзирә: "Әллә тагын." Сәфәрҗанга сыена. Сәфәрҗан: "Бөтен тирә-якны өркетеп торган җенле күлгә төн уртасында килергә ничек йөрәгең җитте?" Нәзирә: "Мин синең монда икәнеңне белдем. Урманнан кайтучылар җенле күлдә тагын кемдер йөри дип авылда сөйләделәр. Бүген ай тулганны күрдем дә, синең монда икәнеңә шигем калмады." Сәфәрҗан: "Әйе, бүген ай тулды. Иртәнге 3:27 минутта. Ә шулай да ничек курыкмадың? Әгәр мин монда булмасам?" Нәзирә: "Сине бик күрәсем килде. Фатих белән сөйләшкәнегезне теге көнне тыңлап тордым. Шуннан соң 2 көн өйдәгеләрдән качып еладым." Сәфәрҗан: "Ник еладың?" Нәзирә: "Сине кызганып." Сәфәрҗан: "Тапкансың кызганыр затны", җитди кыяфәт белән. "Мин бит чыннан да җен." Нәзирә Сәфәрҗанның муенына куллары белән сарыла.
Ә миңа барыбер, җенме син, кешеме? Сәфәрҗан югалып кала, ничек инде, нәрсә булды сиңа? Нәзирә елый, белмим. Сәфәрҗан, хәзер ник елыйсың? Һаман да мине кызганыпмы? Нәзирә, сине күргәнгә куанып елыйм. Сәфәрҗан Нәзирәне кочагына ала. Берничә ай вакыт узган. Көз айы Нәзирә чиләк күтәреп кыйга суга бара, аны күреп Әклимә өйләреннән чыга. Нәзирә янына килә. Әклимә, нәрсә булды сиңа, Нәзирә? Ник әйтмисең? Ничә көн инде кара киеп йөрисең? Нәзирә кайгылы тавыш белән, харап булдым мин, Әклимә. Әклимә, мин синең иң якын иптәшең, әйт инде. Фатихның бәйләнүеннән туйдың әллә? Нәзирә, әйе, туйдым. Югыйсә яратмаганымны да белә бит инде. Инде миңа өйләнергә теләвен белгертеп, әти белән дә, әни белән дә сөйләшкән. Әклимә, ярар инде, ни дисәң дә колхоз җитәкчесе бит ул. Нәзирә Әклимәгә туры карап, мин Сәфәрҗанныкы. Әклимә, бүтән кайтмыйм дип китте бит ул. Нәзирә елый. Шулай диде шул. Әклимә, елама, монда әле бернинди кайгы юк. Нәзирә ашынып, бар шул менә. Әклимә, әйт, Нәзирә, нәрсә бар? Әйт тизрәк, кыйга кеше килгәнче. Нәзирә, мин авырга уздым ахры. Әклимә хушсыз калып. Нәрсә? Нәзирә, күзеңне акайтма инде, булай да куркам. Баштарак аңламый йөрдем, хәзер инде шигем калмады. Әклимә, кемнән соң ул? Нәзирә, кемнән булсын инде? Сәфәрҗаннан, башка кеше белән минем кочаклашканым да юк. Әклимә кытсыз калып. И, Ходаем, нишлисең инде хәзер? Нәзирә аңгырашып. Нишләргә дә белмим шул. Әти үттерә мине, тора-бара беленәчәк бит инде ул. Әклимә як-ягына каранып. Тукта, елама, кеше күрә. Нәзирә, үләм мин, әдәм көлкесенә калам бит. Ничек төшерергә икән аны? Ничек әтиләргә белгертмичә эшләп була икән аны? Әклимә, тукта, мин бүген үк Сәфәрҗанга хат язам. Нәзирә, кайда соң ул? Әклимә, әлегә Казанда. Нәзирә, адресын беләсеңме? Әклимә, беләм. Әле берничә ай шушында булам дип язган. Хат бер атнада барып җитә. Нәзирә, минем йөкле икәнемне белгәч, кайтмый инде ул монда. Әклимә, сөрт күз яшьләреңне, бир чиләгеңне, суны үзем алып керәм. Елама, әнә кемдер килә. Сәхнә караңгылана. Шул ук күренеш, Шәйдуллалар йорты ягыннан кычкырган, елаган тавышлар ишетелә, Шәйдулла атылып чыга. Тыярга тырышып, Хәмдия аның артыннан йөгерә. Шәйдулла акырып, "Үтерәм!" Хәмдия шәрелдәп, "Кеше көлдермә, тукта!" Шәйдулла хатынына сугып җибәрә. "Сине дә үтерәм, нәрсә карадың? Синең кызыңны кем карарга тиеш?" Гайнетдин чыга. Шәйдулла йөгереп килеп, аны түшеннән эләктерә, тарткалаша башлыйлар. Нурҗамал аларны аерырга маташа, Хәмдия елап арлы-бирле йөгереп йөри. Шәйдулла ярсып, "Синең җен малаең кызымны харап иткән, үтерәм барыгызны да." Гайнетдин тарткалашып, "Тыныч кына сөйләшик әле, Шәйдулла. Шәйдулла, тыныч кына, тәмам гарык мин синнән, синең ул шайтаныңнан өстәвенә тагын нәселемә бәла китердегез." Нурҗамал ялвара. "Тынычлан, Гайнетдин. Сугышма, халык күрә бит." Шәйдулла, "Күрсеннәр, хәле бетә." Еш-еш сулый, Хәмдиягә эндәшә. "Бар, кызыңны алып чык монда." Хәмдия өйләренә кирип китә. Шәйдулла аның артыннан кычкырып кала, "Үтерәм сине дә, кызыңны да." Гайнетдин йыртылган күлмәген капшап, "Бөтенебезне дә үтереп нишләмәкче буласың?" Шәйдулла асылдап, "Дәшмә, контра, подсуд китәчәксез барыгыз да." Нурҗамал, "Синең кызың балага узганга нишләп без подсуд китик?" Шәйдулла, "Син имезеп үстердең ул шайтанны, җенле күлдән иблис тыгымын алып кайтканыгызны шул ук вакытта ук күңелем сизде. Бу көнгә куеп балта белән урталыйга чабасы калган аны." Хәмдия Нәзирәне җитәкләп алып чыга. 10 адым чамасы ара киткәч, калгач, Нәзирә кулын йолкып ала һәм бер урында басып кала. Барысы да Нәзирәгә текәлеп карап торалар. Шәйдулла шашкан кыяфәт белән, "Уят, хурлык, позор!" Хәмдия ачыргаланып, "Ник бөтен дөньяга фаш итәсең? Аза купмыйча гына үзара бетереп булыр иде бит." Шәйдулла, "Нәрсә, үтерәм мин сине. Кызыңны да бүген үк бәреп үтерәм. Үзара тыныч кына." Гайнетдингә күрсәтеп, "Бу бетлеләр белән шыпырт кына шушы позорны бетерергә кушасыңмы әллә?" Хатынына кизәнә, Гайнетдин аны тота, суырга ирек бирми, Хәмдия читкә тайпыла. Нурҗамал, "Хәмдия, кит, якын килмә." Фатих килә, көлә. Фатих ерактан ук шаярып кычкыра, "Руки вверх!" Барысы да тыптан калдылар. "Нәрсә, яңа сугыш башландымы әллә?" Ямсыз итеп көлеп куя. Аннары барысына да күз йөгертеп чыга. Шәйдулла, "Менә буларның җен малае авылны мәсхәрәләде." Гайнетдин, "Беләбез. Йөгездәге гауга әллә кайларга ишетелә." Хәмдия, "И Ходаем, Фатих, Сәфәрҗаннан мин шушының ише бер пакостны күптән көттем. Шуңа күрә аның моннан тизрәк китүен теләдем. Әле бу аның соңгы зыяны түгелдер. Җенле күл тирәсен сукалатырга кирәк булыр. Ул урынны үзгәртергә кирәк. Халык та курыкмый башлар, яңа бәләләр дә килмәс." Гайнетдин,
Ул тарихи урынны суқаларға ярамый. Борын-борыннан халық аны шомлы урынга санаган икән, киресенчә аңа тияргә ярамый. Анда кабер дә бар. Шәйдулла, син контра каберен изгеләштермәкче буласың. Син үзең дә контра, единоличник. Гайнетдин җикереп, минме контра? Минем улым сугышта ятып калды. Минем үз хезмәтем белән тамагымны туйдыручы. Минме контра? Шәйдулланы якасыннан эләктереп ала. Мин синең шикелле сорыкып булмадым бер кайчанда. Фатих, ну-ка, айырырга тотына. Мин югында сугышырсыз. Сәфәрҗаның кайдасың синең хәзер? Гайнетдин усал тавыш белән. Сиңа барыбер түгелмени, Фатих? Син минем белән алай сөйләшмә, җавапка сине дә тарталабыз. Гайнетдин, куркытма, мин куркудан узган инде. Фатих, ничего, табарлар Сәфәрҗаныгызны. Назира иләренә йөгереп кирип китә. Фатих көлемсерәп карап кала. Шәйдулла кыжырап Гайнетдингә ташлана, үтерәм. Тагын сугыша башлыйлар. Нурҗамал аларны араларга тотына. Фатих шаркылдап көлеп карап тора. Көтмәгәндә Сәфәрҗан пайда була, барысы да баскан урыннарында катып калалар. Сәфәрҗан, саулармысыз? Фатих шәнчүле тавыш белән. Бик үк сау түгел шул. Син монда кайберәүләрнең сәламәтлеген какшатып киткәнсең икән. Әле мондагы яңалыкны белмисең дәдер. Сәфәрҗан, беләм, тыңлап тордым. Фатих, алай икән. Ну, нәрсә әйтерсең? Нишләргә исәбең бар? Сәфәрҗан, мин Нәзирәне алып китәргә дип кайттым. Барысы да үнсез калып карап торалар. Шәйдулла кинәт кычкырырга тотына. Алып кит, күземә күренмәгез. Авылда изегездә булмасын. Читкә китеп теләсә нишләгез. Ник шунда дөмекмисез? Авылда изегездә булмасын. Абына сыртына атлап өенә таба китә. Хәмдия йылый-йылый иренә иярә. Каргама үз балаңны. Шәйдулла, синеке ул, минеке түгел. Караңгылык. 1947 ел Гайнетдиннәр йорты Нурҗамал ян эрли Хәмдия керә. Хәмдия, ни хәлләрегез бар, Нурҗамал? Нурҗамал, бер кие, утыр. Хәмдия сәке читенә утыра. Нәзирәне уйлап, күз яшьләрем калмады инде. Сезгә хатлары килә ахрысы? Нурҗамал, Сәфәрҗан язгалап тора. Хәмдия, Закамскида яшиләр икән, анысын беләбез. Ниләр дип язасың? Нурҗамал, әйбәт кенә яшәп яталар, малайлары туган, Кәрәм дип исем кушканнар. Хәмдия сыкранып, яннарына барып кайтыр идем. Шәйдулла йодрыгын селкергә тотына. Бала кемгә охшаган икән? Нурҗамал елмаеп, таш сезнең Нәзирәгез ди. Хәмдия, харап булды кызым, хараплар булды. Кайлардан китереп чыгара бит язмыш хәсрәтләрне. Нурҗамал, бер дә харап булмады кызың. Сәфәрҗан күмер бушату базасында начальник урынбасары, кызыңның тамагы тук, арты җылыда. Хәмдия, авылдагы яманатын кая куясың? Нурҗамал кырыгына. Кызың башын югалтканга кем гаепле? Хәмдия, ник алай каты бәреләсең син миңа? Нурҗамал, мин болай да ут йотып яшим. Нурҗамал, безгә гомергә каты бәрелделәр. Айрым хуҗалык булганыбыз өчен дә, Сәфәрҗан аркасында да, кайгы хәсрәтне дә сездән ким күрмәдек. Хәмдия, аның каравы балаларыңнан уңдың. Заһид геройларча һәлак булды. Зөфәрең акыллы егет булып чыкты. Кала кызына өйләнеп шунда төпләнде. Кыз бала алып кайтканнар дип ишеттем. Әклимәгезгә күрше авыл көрәшчесе өйләнде. Бәхетле кеше син. Нурҗамал, Сәфәрҗан да безнең улыбыз. Шуңа күрә синең кызыңа җил яңгыр тигезмәс, гаиләләре дә начар булмас. Хәмдия, җен малае дигән таба балаларына да йыкмас микән? Нурҗамал, йыкса да, йыкмаса да, синең кызың Нәзирә тапкан бала инде ул хәзер. Хәмдия чыгып китә, Гайнетдин керә. Гайнетдин, Хәмдия ник кергән? Хәмдия, Нурҗамал, шыңшырга. Аны да аңлап була инде, кара киеп, тәмам какчаланып беткән. Өстәвенә Шәйдулласы көне-төне җилеген суыра, кызы өчен битәрли, кыйный да бугай. Гайнетдин, мин иштерәк кешесен очраттым, сыер алырга килгән. Миңа эш бар ул авылда, мунча җиткерергә. Берничә көннән шунда барам. Шәйдулла керә. Шәйдулла кыюсызланып, исәннәрмесез? Гайнетдин, исәнме? Шәйдулла, Хәмдия сезгә кергән булган икән. Нурҗамал, керде шул. Әле иренә, әле күршесенә карап алганнан соң, мин бүген тавыкларымны ашатмадым бит әле. Ирләр әңгәмәсенә комачауламас өчен тиз генә чыгып китә. Шәйдулла, кергәнемә аптырыйсыңдыр? Гайнетдин, бу дөньяда мине аптырашта калдырыр нәрсә калмагандыр инде ул. Шәйдулла, чөнки син үз туган авылыңда, үз туган җиреңдә башкалар кебек яшәмисең. Тыңгылык тапмавыңда шуннан, айрым хуҗалык булуыңда бер кайчан кимсетмәде үзеңне. Гайнетдин, яшәү рәвешем кимсетерлек булса, мин алай яшәмәс идем.
Кеше үзен үзе генә кимсет ала, ә тыңгылык тапмауга килгәндә синең кебекләр аркасында шулай ул. Җитәкче булып торганда да бер кайчан үз авылың, үз халкың өчен тырышып яшәгән кеше түгел син. Власть нәрсә әйтер дип, власть үзгәргәнгә карап үзгәреп, авылдашларның күңеленә коткы иңдереп яшәдең гомер буе, Шәйдулла. Чөнки минем үземне гел куркытып тордылар. Паузадан соң. Мин синең белән талашырга дип кермәдем. Фатих районнан рөхсәт алып кайткан имеш. Җенле күлдә берәрсе күренсә атып үтерәчәкләр икән. Гайнеттин, ник миңа әйтәсең аны, Шәйдулла? Бу турыда Сәфәрҗанга хәбәр ит. Ай тулган төннәрнең берсендә җенле күлгә килеп чыгу ихтимал. Бәладән башаяк. Шәйдулла чыгып китә. 1959 ел Закамск шәһәре уртача гына җиһазландырылган фатир. Назира олыгайган, ул борчылып тәрәзәдән тәрәзәгә бара. Назира үз алдына: Кайда икән ул? 15нче көн бит инде. Хәлсезләнеп урындыкка утыра. Сәфәрҗан кайтып керә. Озын плащтан, аягында күнитек, башында фуражка. Назира йөгереп килә. Кай югалдың син? Иренә шишенергә булыша. Сәфәрҗан: Чак кына теге дөньяга улакмадым. Хәер, күп калмады буга инде. Хәлсезләнеп караватка ята. Назира иренең аягындагы күнитекләрне салдырга тотына. Нишләп эшкә чыкмый, кайда ул дип эшеңнән килеп йөдәттеләр. Сәфәрҗан: Син нәрсә дидең? Назира караватка гына утыра. Нәрсә дим? Белмим дидем. Кайда булдың соң син? Сәфәрҗан: Беләсең бит инде кайда булганымны. Кәрәм нишли? Назира: Йоклый. Ул инде сине эзләп авылга кайтырга җыенган иде. Әти җенле күлдәдер, барып алып кайтам дип юлга җыена башлады. Көчкә тойдым, нишләп анда булсын ул мәйтәм, 20 анда барып дип началый күндердем. Сәфәрҗан: Ярый тыйгансың әле. Назира: Ник сөйләдең соң син улыбызга җенле күл турында? Сәфәрҗан: Ул үзенең атасы турында барсын да белергә тиеш. Назира: Соңгы вакытта ул җенле күлне еш телгә ала, күңеле шунда тарта, куркам мин. Синең кебеккә әйләнсә, ник син аңа ай тулган төннәрдә җенле күлгә очып барасы килүең турында әйттең? Хәзер аңарда да шундый теләк туса. Сәфәрҗан: Ул сиңа охшаган, минем юлдан бармас. Мин аңа яхшылап аңлатырмын. Назира: Без синең белән әйбәт кенә яши башлаган идек, эшеңдә дә бик тиз күтәрделәр үзеңне. Инде җаныңа тыңлык табарга вакыт бит. Үзеңне берәр ничек үзгәртә алмыйсыңмы соң син? Сәфәрҗан: Табигатьне алдап булмый. Назира: Авылга кайта алмавы да, синең холкыңа да, барысына да күндем инде мин. Улың хакына гаиләдә тыңгылык яса. Газабыңны җиңә алырлык көч бар бит синдә. Җенле күл бер кая да китми, үз урынында тора бит ул. Анаңның каберендә карап торучы бар. Мин дә туган ягымны эзләп сагынам бит. Сәфәрҗан: Без синең белән икебез ике төрле тартылабыз туган якка. Син туган җиреңә кире кайтасы килгәннән, мин туган җирем барлыгын исбатларга теләгәннән. Назира: Ашарга җылытыйммы? Сәфәрҗан: Соңрак ятып торыйм әле. Түшәмгә карап ята. Назира: Берничә ел түздең бит инде анда кайтмыйча. Сәфәрҗан: Табигатьтән дә көчлерәк булу мөмкин түгел. Мин ай тулган төнне шул урында дөньяга килдем, шунда гына җаным тарта минем. Шуннан да гайри табигырак сәбәпләр эзләмә. Назира: Эшеңнән чыгарсалар? Сәфәрҗан: Миңа барыбер хәзер. Назира: Нишләп бу юлы озак тордың? Сәфәрҗан: Миңа аттылар авылтыгымнан. Биклән авылына кичкә барып җиттем. Каным күп акты. Бикләндә бер яхшы танышым яши. Фронтта бергә булдык. Шуларда яттым. Больницләргә барасым килмәде. Авылның мал врачын чакырып, тәнемдәге ядрәләрне алдырдык. Бавырда берничәсе калды. Назира: Кайда аттылар? Сәфәрҗан: Җенле күл буенда. Дөресен әйткәндә, атып үтерергә җыенганнарын белгәч, кичекмәстән кайтырга булдым. Җитте, озаграк торылды бу дөньяда. Назира: Больницкә яткырга кирәк сине, операция ясарлар. Сәфәрҗан: Кирәкми. Борылып Назирәгә карап ята: Син бит минем үлүемне телисең. Назира сискәнеп: Тилердеңме әллә син? Сәфәрҗан: Мин бит күрәм, Назира, сине үтәли күрәм. Назира: Беләм синең шундый сәләтең барлыгын. Сәфәрҗан: Мин үлсәм, сиңа авылга кайтырга җиңелрәк булачак. Мин бу дөньядан китсәм, сине атаң да, авылдашларың да гафу итәчәкләр. Назира нәфрәтләнеп: Кеше түгелсең. Шуңа гашык булганмыдыр мин сиңа. Син мине сихерләдең, күз карашың, тавышың, хәрәкәтләрең белән. Син кеше булсаң, ул төнне җенле күлгә сине эзләп барыр идеммени. Сәфәрҗан елмая: Мин алдан ук белдем, шулай килеп чыгасың. Назира: Син бит мине яратып үзеңнеке итмәдең, шулаймы? Сәфәрҗан: Сәбәпләрнең берсе атаң Шәйдулладан үч аласым килүдә. Авылдашлардан, Фатихтан үч аласым килде. Назира:
Минем язмышым турында аз гына да уйлап карамадыңмы, Сәфәрҗан? Юк, ул турыда уйламадым. Нәзирә үз-үзен кая куярга белми. Син чыннан да җен. Сәфәрҗан. Төп сәбәп алардан үч алырга тырышуда түгел. Тамырымны авылга тирәнрәк җәелдерергә теләдем мин. Миндә гел бер курку яшәде. Авылдан йылкып алып, читкә алыктырырлар да, мин дөньяда урынсыз, туган җирсез калырмын дип курку. Дөньяга чит ят булудан курку мине хәйләкәрлеккә өйрәтте. Нәзирә елый. Мин авылыма да кайта алмыйм, әнкәйне күмәргә дә кайта алмадым. Мин үзем хәзер туган җиремнән йылкып алынган агач сыман. Нинди язмыш бу? Кем каргаган икән мине? Сәфәрҗан. Мине кем каргады икән? Нәзирә. Син көчле, син башкалар күрмәгәнне күрүче. Мин бәлки шуңа сиңа гашык булганмындыр да. Шуңа акылымнан язып синең кочагыңа барып кергәнмендер дә. Син әкиятләрдә генә була торган сәләтләргә ия. Нишләп мине дә, үзеңне дә бәхетсез итәргә омтылып яшисең син? Ярар, миңа төкергән сурәттә дә, үзең нишләп болай бәхетсез син? Нишләп яктылыкка түгел омтылышың? Нишләп һәрвакыт фаҗигаләргә каршы атлыйсың? Сәфәрҗан. Артык күп күргәнгә, артык күпне аңлаганга күрә. Гафу ит мине, Назирә. Мин сиңа рәхәт күрсәтә алмадым, һәм ул мөмкин дә түгел инде. Үзе газап белән яшәүче башкаларны бәхетле итә алмый икән. 1960 ел, Гайнетдин йорты, өстәлдә самавар. Сәфәрҗан белән Гайнетдин утыралар. Гайнетдин. Мунчага су ташып куелган. Хәзер аның ягып җибәрә, мунча керерсез. Сәфәрҗан. Авылда нинди яңалыклар бар? Гайнетдин. Хәмдияне җирләгәнне хатта язган идек. Бүтән зур яңалыклар юк шикелле. Зөфәр калада стройкада эшли, килен кала кызы булса да, бик инсафлы, акыллы кыз булып чыкты. Ике кызлары бар иде, менә тагын малаяп кайттылар, Булат дип исем куштылар. Әле күптән түгел барып кайттык яннарына. Җенле күлдә облава ясадылар, кемгәдер нәрсәгәдер аттылар, кан аккан, бүре булды бугай диделәр. Сәфәрҗан, җенле күлгә таба завод төзелеп килә икән. Гайнетдин. Газ торбаларын шуннан сузарга тиешләр. Җенле күлгә ком ташып, ул тирәләрне кырытып тигезләргә маташалар ди. Сәфәрҗан. Җенле күлгә тимәсләр, күңелем сизә. Гайнетдин. Шәһәр киңәя шул, завод торбалары инде күренеп үк тора. Кадалып китсен заводлары, калалары, торбалары. Бик ябыккансың, Сәфәрҗан. Дөньяда үзеңә урын таба алмыйсың сыман. Монда минем дә гаебем бар шул, Сәфәрҗан. Гаеб һәр кешедә була. Кемдә күпме гаеб бар, ничек итеп нинди бизмәннәрдә үлчәргә мөмкин соң? Гайнетдин. Син тирән күрә белүче, сизгер, көчле кеше, нишләп болай хәлсезләндең? Сәфәрҗан. Күп күрү, артык сизгер булу кеше өчен җәза. Дөньяның ямен таба алмадым. Мин аны артык тирән күрдем, артык нечкә тоймыладым. Сизгер булу минем тормышымны фаҗигале итте. Кешеләрне үтәли күрә белүем, төнлә күрүем мине детдомнарда, сугышларда исән калдырды. Әмма яши дөньяның нечкәлекләрен тою миндә курку уятты. Курка башладым соң вакытта. Нидән, кемнән, белмим. Миңа бик авыр. Газабым кичеп чыккысыз минем. Бер нишләтә алмадым. Гайнетдин, сиңа ял кирәктер. Онытылыптыр, башыңны ял иттер, Сәфәрҗан. Юк, яшәүдән ял итү мөмкин түгел. Гайнетдин, синең йөзең качкан, ятып тормыйсыңмы, Сәфәрҗан? Ятарга җитешермен. Әти, миңа яшәргә күп калмады. Санаулы көннәр генә мин үләргә кайттым. Мине Җенле күл буенда анам кабер янында күмәрсең, яме? Бер кемгә белгертмичә тиз генә җирләрсең. Башкача анда күмәргә рөхсәт итмәсләр. Гайнетдин тетрәнеп. Нинди үлү турында сөйлисең, Сәфәр улым? Ширләп алалар була инде ул. Терелерсең, савыгырсың, Алла боерса. Шәйдулла керә. Шәйдулла басынкы тавыш белән: "Исәнме, Сәфәрҗан?" Сәфәрҗан: "Исәнме, Шәйдулла?" "Кайтканыңны әйттеләр, Нәзирә, Кәрәм ничек анда?" Сәфәрҗан: "Шул бер юнәлештә Кәрәм үсә, Нәзирә картая бара." Шәйдулла: "Хәмдия вафат булды, сезгә хәбәр бирдек." Сәфәрҗан: "Мине эштән җибәрмәделәр, Нәзирә кайтырга курыкты." Шәйдулла: "Янагызга үзем барып кайтырга җыенып йөри идем." Сәфәрҗан: "Барып кайт. Кызыңны каргап, куып җибәргәнеңә 14 ел бит инде." Шәйдулла ян сәке читенә утыра. "Узакка кайттыңмы?" Сәфәрҗан: "Мәңгегә." Шәйдулла: "Закамскийга синең белән бергә барсам." Сәфәрҗан: "Минем әле керәсез җирләрем бар, үзең генә барырсың." Шәйдулла кузгала. "Ярар, намаз вакыты җитә." Сәфәрҗан көлемсерәп: "Намазлыкка бастыңмыни?" Шәйдулла ишек катында туктый. "Әлхәмдүлиллаһ, намазны укыйм." Сәфәрҗан: "Гадәттә намаз укыганда, дугалар кылганда, Ходайдан чын барлыкны яхшы якка үзгәртү турында сорап ялваралар.
Кешеләр никтер үзләрен үзгәртүне сорамыйлар. Намазлар укыганда Алладан үзеңне кеше итүен сора, Шәйдулла агай. Шәйдулла шымраеп, бәлки башка төрле үтенешең дә бардыр миңа. Сәфәрҗан, бар. Минем өчен дога кыла күрмә, яме. Кимсетә күрмә мине. Шәйдулла чыгып китә. Гайнетдин паузадан соң. Синең кайсы төшең авыртасың, улым? Сәфәрҗан, тән авыртуына түзәрлек, җан сызлавына чыдарлык түгел әти. Һәр кешенең үз шайтаны, үз фәрештәсе була диләр. Алар кеше җаны өчен үзара көрәшәләр имеш, барыбер табигатьне алдап булмый. Гайнетдин, син сугышны кичкән җегет, бирешергә ашыкма. Сәфәрҗан, шунысы кызык. Сугышта минем төнлә күрүем, кешеләрне кыяфәтләреннән укый алуым, тирәнтен сиземләвем башка юнәлеш алган иде. Күргәнемне, тойганымны җан газабына әверелдерми башладым. Фронтта кан, кайгы, вахшилек күп булгангадыр инде. Сугышта мин башкаларга хас булмаган сыйфатларым аркасында исән калдым. Кайвакыт бер хыял миндә калка иде. Җан газабын, бәгырь сызлавын тәгаен җиңсәм, сугыштан соң да ичке сыкрауым бимазаламаса, дөньяны үзгәртү сәләтенә ия булыр идем шикелле. Табигатьне алдап булмый шул. Гайнетдин аңышмыйча утырганнан соң, врачлар нәрсә дисең? Сәфәрҗан, мин врачка күренмәдем, барыбер бавырдагы ядрәләрне алып булмас иде. Гайнетдин паузадан соң. Җенле күлдә күренгәннәрне атачаклар дип мин сиңа хатта язган идем бит. Сәфәрҗан, Ә мин шуны белгәч атсыннар дип махсус кайттым. Мин аларның барысында караңгыда ачык күрдем. Араларында мылтык тоткан Фатихны күргәч кенә, юк, бүген түгел, Фатих мылтыгыннан түгел дип урманга таба йөгердем. Гайнетдин, син үзеңнең сәләтләрең белән бу дөньяда бәхетле булырга тиеш идең бит. Җенле күлгә йөрүдән туктасаң, бәлки төрле сәерлекләреңә игътибар итмәсләр иде. Үзеңнән тора бит барысы да, башкалар шикелле булу хәлеңнән килмәс идемени? Сәфәрҗан, мин гел үземне иң бәхетсез кеше дип санадым. Туган җирем бар икәнемне үземә дә, башкаларга да көн сайын исбатлап торасым килгәннән, туган туфрагыма тартылу миндә чамадан тыш көчле хискә, хәтта ширгә әверелде. Кешеләрне тирәнрәк аңлаган сайын, күбрәк күргән сайын туган якка сусавым көчәйде. Гайнетдин, миндә гаеп. Сине саклау хәлемнән килмәде, Сәфәрҗан. Әйе, синдә гаеп зур. Мине җенле күлдән алып кайтмаска иде сезгә. Шул ай тулган төнне туып, шул ук ай яктысында үләргә кирәк иде миңа. Гайнетдин җан ачысы белән: "Ни сөйлисең син, Сәфәрҗан? Сәфәрҗан, ник туа бу кеше? Нигә килә икән бу дөньяга? Нинди генә көчле булма. Гомереңнең теләсә кайсы мизгелендә ярдәмсез, чарасыз, өметсез калуың ихтимал." Гайнетдин, шуңа күрә нигә килә кеше дөньяга дигән сорау бер кайчан урынлы булмый, улым. Дөньяга килгән бер генә җан иясе дә бу сорауга җавап бирә алмый. Ник туганын аңа беркем әйтми, аңлатмый. Ә үзе ул аны аңларга сәләтле түгел. Ник туганын аңларга тырышып, аның гомере үтеп китә. Нишли алам мин синең өчен, улым? Әйт, Сәфәрҗан. Мине җенле күл буенда анам кабер янында җирләрсең. 1981 ел Зөфәр белән Булат капка төбендәге утыргычта утыралар, Булат солдат киеменнән. Зөфәр моңсу тавыш белән: "Менә шулай, Булат улым, әти дә, әнкәй дә юк инде, урыннар җәннәттә булсын. Без дәвам итәбез нәселне, син дә минем өметем. Алга таба бу нигезне син сакларга тиеш буласың. Ниндидер бушлык тыям, җитмәсә, Шәйдулла абыйлар пожума буштыра, йорты, каралты курасы да нык әлегә." Булат: "Әти, без әби белән бабай каберендә булдык. Җенле күлгә Сәфәрҗан абыйның каберенә кайчан барабыз?" Зөфәр: "Иртәгә инде, улым. Бүген ардырды. Аның каберендә анасыныкын да гел карап торам. Калага бөтенләй китәсем килми, гел шушында гына яшисе килә. Анаң минең гел битәрли. Ике арада калган кеше син, ни шәһәрнеке, ни авылныкы түгел ди миңа." Булат: "Калага 12 чакрым гына, авылда яшәп, эшкә шәһәргә йөрергә мөмкин. 7 рейс автобус йөри икән хәзер." Зөфәр: "Әйе, җайлы хәзер, юлда әйбәт." Кәрәм килә. Кәрәм: "Ни хәл, Зөфәр абый?" Зөфәр: "Сәлам, Кәрәм. Улың армиядан кайттымы?" Зөфәр: "Аллага шөкер, улым кайтты." Кәрәм Булатка: "Мине танымыйсыңмы?" Булат: "Юк." Кәрәм серле елмаеп: "Хәер, мине хәтта Зөфәр абый да танымый." Зөфәр: "Мин сине ферма төзүче шабашникларның бригадиры дип беләм." Кәрәм: "Нәкъ шулай, авылга көн аралаш кайтасың ахрысы." Зөфәр: "Пенсиягә чыккач бөтенләйгә кайтырга исәп. Менә күрше мәрхүм Шәйдулла агайның йорт җирен кызганып утырам әле. Әрәм булыр инде." Кәрәм катгый гына: "Юк, юк, әрәм булмаячак." Зөфәр: "Каян беләсең, Кәрәм?" "Беләм, Зөфәр абый, беләм.
Булат укырга җыенамы, эшкә керәме? Булат, эшкә урнашырга уйлыйм. Институтка читтән торып укырга керәчәкмен. Кәрәм, молодец, планнарың зурдан икән. Булат гаҗәпсенеп. Минем исемемне каян беләсез? Кәрәм, мин әллә ниләр беләм әле. Ярый, мин шушы тирәгә күз салырга дип кенә. Исәнлектә очрашырга язсын. Зөфәр, сау бул. Кәрәм китә. Булат, бу төзүче шабашниклар бригадирымы? Зөфәр, әйе, бик оста куллы төзүче диләр моны. Булат уйга батып. Миңа бик таныш шикелле бу кеше. Зөфәр, таныш кебек кешеләр очрый инде ул. Таныш түгелләре дә авылыбызда күп хәзер. Булат, Җилнекүл элеккечәме? Зөфәр, кызганычка каршы бик үк элеккечә курыкмыйлар хәзер Җилнекүлдән. Кала ягыннан төзелеш якыная, шул тарафтан үтәргә тиеш икән торбалар. Җилнекүлне андагы ике каберне нишләтерләр белгән юк. Туган якны җитәкчеләребез элек тә якламады, хәзер бигрәк тә. Совхозыбызның директоры килгән килмешәк, партком секретары да читтән китереп куелган кеше. Аларга авыл тарихы, аның табигаты, аның риваятләре кирәкмени? Җилнекүлдә соңгы вакытта тагын кемнедер бик еш күрәләр, кемдер нәрсәдер бар анда. Булат кинәт сорап куя. Кайчан айтыла, Зөфәр? Численниктан карарбыз, әйдә керик, өйгә кереп китәләр. 1981 ел 17 июнь 4 сәгать 4 минутта айтылган төн Җилнекүл. Булат курка гына бара, туктап тирә-якка колак салып тора, як-ягына карана. Күпмедер вакыт узгач каршысына бер шәүлә чыга. Булат котсыз калып карап тора, эрәк капюшонлы озын плащ кигән. Булат куркуын җиңеп, Кәрәм абый синме? Кәрәм. Мин бу, Булатыным, мин. Сәфәрҗанның улы Кәрәм. Булат. Мин сине таныдым, әмма кем икәнеңне әти янында әйтмәдем инде. Моннан 4 ел элек 1977 елда очрашканыбызны да беркем белми. Нишләп үзеңнең кем икәнеңне яшердең әтидән? Кәрәм. Кем икәнемне Зөфәр абый тиздән белер. Мин калада төзелеш тресты начальнигы урынбасары булып эшлим. Отпуск алдым да ферма төзүчеләрнең бригадиры дигән булып авылга яшерен килдем. Әүвәл бу тирәне кешеләрне шыпырт кына күзәтергә теләдем. Аннары авылны, Җилнекүлне саклап калу эшенә тотыначакмын. Караңгылык эченнән кемдер килә. Булат. Инде шәүләндә Зөфәр тавышы ишетелә. Булат. Зөфәр тавышы ишетелә. Булат. Булат. Әти бит бу. Әти, кил монда. Зөфәр килә. Зөфәр курка килә. Оф, көчкә килеп җиттем, Булат. Әти беләсеңме бу кешенең кем икәнен? Зөфәр еш сулап. Беләм, Сәфәрҗанның улы Кәрәм, безнең туганыбыз. Ул атасына да, Нәзирәгә дә нык охшаган. Безнең яңа килеп сөйләшкәндә аның һәр хәрәкәте сөйләшүе Сәфәрҗанны хәтерләтте. Елмаеп, мин танымаган булып кыландым. Үзе әйтер әле мен әйтәм. Кәрәм шатлык белән. Зөфәр абый, Зөфәр, Кәрәм кочаклашалар. Булат. Син аның нинди зур начальник икәнен беләсеңме соң? Зөфәр, беләм. Анасы Нәзирәдән хат килде, барысын да язган. Кәрәм моңаеп. Әни дә ул яшьтә инде, пауздан соң җанланып. Мин аны авылга алып кайтам, яңа йорт салып бирәм. Зөфәр, әйе, Нәзирә авылны нык сагынгандыр. Күпме еллар үтте бит инде. Кәрәм. Атам Җилнекүлдә туып, сезнең йортта үскән, анам күрше нигездән. Димәк, минем туган җирем шушында, Зөфәр абый, шулаймы? Зөфәр, әлбәттә. Тик менә моннан торбалар үтәчәк диләр бит. Авыл үзе дә куркыныч астында дип сөйлиләр. Кәрәм, юк, көрәшә торгач, мин проектларны үзгәрттердем. Инде имзалар да куелды, торбалар читтән үтәчәк. Трассалар да авылга тимәячәк. Туган җирне, туган якны саклар өчен бар көчемне куячакмын. Бу минем бурычым, Зөфәр. Рәхмәт яусын сиңа, энем. Их, атаң исән булса, нык горурланыр иде синең белән. Инде аңа кырын караучы да булмас иде. Кәрәм, Булатны иңеннән кагып. Булатны үзебезнең трескә эшкә алырмын. Сезгә дә Зөфәр абый яңа йорт салырбыз. Булат сөйли. Сәфәрҗан улы Кәрәм бик абруйлы, даны еракларга таралган шәхескә әйләнде. Трест җитәкчесе итеп билгеләнгәннән соң, ул авылыбызны да, аның тирәсендәге мөхитне дә төзекләндерү, җыештыру өчен үзенә максат итеп куйды. Җилнекүл дип аталган серле, сихерле урыннан ул чын мәгънәсендә бакча ясады. Каладан сузылган торбалар, трассалар читләтеп уздырылды. Сазлыклы урыннары киптерилде, тирә-ягы чүп-чарлардан арындырылды. Ике кабер урнашкан җирдә күп тә үтмәде, җинак кына яңа зират барлыкка килде. Хәзер инде мин үзем дә олы яшьтәге кеше. Җилнекүлгә барган сайын андагы тынычлыкка, иминлеккә, һавасының татлылыгына сөенеп туя алмыйм. Хәзер инде халык элеккечә курыкмый Җилнекүлдән. Кемдер балык үрчетеп маташа, шашлык пешерергә каладан киләләр, зираттан да кеше эзелми. Туганнарының каберләрен карарга гел килеп китеп торалар. Янәшәдә генә үткән юлдан тыз-быз машиналар чаба, әйтерсең лә бу төбәктә бер кайчан бер нинди фаҗига булмаган. Яшәү дәвам итә.
Шулай тиештер дә инде күрәсең. Шул ук вакытта миндә ниндидер бер сәер тынгысызлык хисе сулкылдый. Кешеләрнең соңгы вакытта Җенле күлдән курыкмаулары куркыта башлады мине. Бу урынның шымы, тәэсире тәмам бетәр дә, Сәфәрҗанны онтырлар дигән курку яши миндә. Туган якның тарихын онытып, туган җирне югалтудан тора-бара курыкмасалар, нишләрбез дигән уй мине котсыз калдыра башлады. Тәмам.